Рауилә Шайдуллина Мурат. Карт шумырт хатирәсе. Тоткыннарны акырып-бакырып сүгенә-сүгенә вагоннардан төшерделәр. Ай буе интегеп, бер тамчы суга тилмереп барган мәхбүсләр ниһаять күкрәк тутырып, Себернең нарат сагызы исе килеп торган хуш исле һавасын суладылар. Я Раббым, нинди бәхет икән ләбаса рәхәтләнеп туйганчы һава сулау. Күбесенең сасы вагоннан төшкәннән соң саф һавадан башлары әйләнеп чак кына йыгылмый калдылар. Этләр, менә бугазыңа ябышырга торган бурзайлар, тоткыннарны бутарлап ташлардай булып, сакчылар янында буыла-буыла өрәләр. Ирләргә бер рәткә, хатыннарга икенче рәткә басарга дигән аваз әллә кайлардан, очлы сөңге булып күккә таба сузылган чыршылар өстеннән яңгырады. Тоткыннар башларын күтәреп карасалар, анда шәнечкеле тимер чыбык белән әйләндереп алынган зур мәйдан, почмагы саен каланча, якындагы каланча өстендә бер хәрби рупордан акыра. Барыгызга да тезләнергә! Быстро, быстро! Я Раббым, диде хәлфә, кичер бәндәләреңне, сабырлык бир. Тезләник улым, булар я атып үтерерләр, Алла сакласын. Безгә үләргә ярамый. Әминәбезне үстерергә кирәк. Исән-имин илгә кайтырга кирәк. Йөзембикә Рәшитне кочаклап, авыру аякларын көчкә бөгеп җиргә тезләнде. Кипкән иреннәрен кыймылдатып, Раббым, без алар кушуы буенча түгел, сиңа гыйбадәт кылыр өчен, исән-имин килеп җиткәнебезгә сөенеп, намазда тезләнеп басып торабыз. Рәхмәт сиңа. Безне Себергә китереп җиткердең, дип Фатиха сүрәсен укыды. Тик башыбызны намазлыкка алмыйбыз. Кичер безне. Зөһрә сабыен куенына кысып, тезләнеп торган җиреннән Йөзембикә абыстайга карады да, йөзендә газаплы елмаю галәмәте чыгарып карчыкка дәште. Нинди кеше син, абыстай? Һәр нәрсәдән яхшылык эзлисең һәм табасың. Менә мин дә синең сүзләрне ишетеп, күңелемә җылылык таптым. Синең янда ничектер җанга рәхәт. Рәхмәт җылы сүзеңә, Зөһрә. Әле сез булмасагыз нишләр идем? Рәхмәт Габдрахман хәлфәгә. Мине үзегез янына алам диде. Бергә ничек тә яшәрбез әле. Бер-беребезгә булышып яшәрбез, Аллаһ теләсә. Тоткыннарны озак тезләндереп тоттылар. Алар белән килгән сакчылар мондагыларга отчет бирә иде. Юлда килгәндә фәләнчә кеше үлде, фәләнчәсе чирләде. Аларын урман буендагы аланлыкка сузып салганнар иде. Фәләнчәсе килеп җитте. Ниһаять барысын да тезеп, тимер чыбык белән уратылган тайга эченә алып кереп киттеләр. Алда агачлары киселгән тайга буйлап тезелгән очсыз-кырыйсыз бараклар. Алар шул кадәр күп, бер зур авыл кадәр. Тоткыннарны санап, бараклар саен бүлеп чыктылар. Габдрахманнар уртадагы баракларның берсенә туры килде. Такта ярыклары ачылып беткән, буй буйлап сәндерәләр тезелгән. Баракта сасы аяк чылгавы, җир исе, тәмәке исе, тагын әллә ниткән сасы исләр килеп тора. Зөһрә укшып куллары белән борынын томалады. Ай-һай, монда кешеләр яши микәнни? Әле аның өстәвенә вак чиркиләр мыжлап тора. Шундый да әчеттереп тешлиләр, чыдар әмәл юк. Рәшит битенә килеп ябышкан чиркиләр тешләвенә түзә алмыйча, үксеп елап җибәрде. Әни, булар нәрсә икән соң? Чирки дисәң чирки түгел, монда ничек яшиләр икән дип елап, Йөзембикә абыстайның итәк араларына башын яшерде. Барысы да шәбәләнә, яңа килгән тоткыннарның канын ишәргә ябышкан канычкечләрне кудылар. Тик файдасыз, алардан кытылу әмәле юк. Шунда каршыларына, кулына намортник дигән әйберләр күтәреп, тәмам сөяккә генә калган, илкен-селкен килеп торган әдәм килеп чыкты да, «Нати, без этого здесь никак» дип һәрберсенә өләшеп чыкты. Бу газаплы, әрнүле, ачлы-туклы узачак 10 еллык тоткын тормышының башы иде.
Күпләр бу газапларга түзә алмыйча Себер тайгасында мәңгелеккә ятып калыр. Кемнәрдер гарипләнеп саулыкларын җуеп илләренә кайталар. Кемнәрдер газизләрен югалту хәсрәтеннән, авыр хезмәттән акылларын җуяр. Тик түзәсе иде. Илгә кайтасы иде. Туган якның бәрәкәтле йомшак туфрагына башны салыр өчен генә булса да, илгә кайтасы иде. Әйе, адәм баласын өмет йөртә, өмет яшәтә. Аллаһка тапшырдык. Мифтахетдин белән Гөлҗамалның танышларына, туган якларына кайтып китәргә рөхсәт иттеләр. Җиргә казып кергән землянкеләрдә күрше булып яшәүче Яхья белән хатыны Асылбикәнең эшләрен Яхьяның энесе Харис тикшерткән дә, авыл куштаны Карун Кадирны үтерүдә гаепләнеп, 10 елга сөрелгән Яхьяны аклаганнар. Кадирны бергә каравыл өендә әче бал ичеп, соңыннан бик каты сүзгә килешеп, Булай да Карунга карата куенында ачу тотып йөргән Мәче Мәлиге бәреп үтереп, Миша буендагы таллыклар арасына илтеп аткан булган. Бу хәлләрне төнлә әрәмәдә ат саклаучы малайлар күреп торсалар да, куркып бу турыда кеше карага итеп тормаганнар. Чөнки әти-әниләре, Аллаһ сакласын, күргәннән күрмәгәнегез артык, заманалар булгавыр, сак булыгыз, авызыгыз йозакта булсын дип, улларын бик каты кисәтеп куйганнар. Менә шулай итеп, агыт бәләсе кара эткә дигәндәй, Яхья белән Асылбикә бер гөнаһсызга Себер тайгаларында интегеп, тилмереп, 4 ел гомерләрен газапта үткәрделәр. Чөнки Карун Кадир яшь чагында Асылбикәне өзелеп яратып йөргән. Тик Асылбикәнең яшь йөрәге бары тик Яхья дип кенә типкән. Бала чага үзендә сүз торамыни? Инде ничә еллар үткәч, әти-әниләренең сүзләре исләреннән чыкканмы, онытылып киткәнме? Яхьяларның күршеләре Фәтхетдин улы Гомәр инде шактый исәя төшкәч, Мишәдә су кыйнып яткан иптәшләренә: "Малайлар, әнә таллыклар арасыннан Мәче Мәлиге үтереп суга салган Карун Кадир үрәге чыгып килә. Башы яртылаш ярылган, миләре агып тора. Абау, куркыныч!" дип сүрән салган. Инде кояш байыган, хайран гына караңгы төшкән чак. Малайлар курыкканнарын сиздермәскә тырышсалар да, "Әйдә кайтыйк булмаса, кояш байыгач хайран салкынча" дигән булып, бүлмәк ыштаннарын киеп авылга таба атларга торганда, Яхьяның энесе Харис Мишәгә ат ишерергә төшкән җиреннән атылып чыккан да, Гомәрнең изүеннән эләктереп тә алган. "Әйт әле, малаяктыгы, Карун Кадирны кем үтерде? Әйт, хәзер әйтмәсәң үзеңне Мишә суына салып тончыктырып үтерәм" дип, малайның котын алган. Малай куркуыннан дер-дер калтырап, нәрсә күргәнен, үзе белән кемнәр булганын барысын да сөйләп биргән. Шуннан Яхьяның энесе, абыйсының ыштансыздан күтсез балаларын үстереп ятучы Харис, тикшерү эшен яңадан башлатып җибәрткән дә, эшне ахырына кадәр алып барып җиткергән. Мәче Мәлиген кулга алганнар. Яхья белән Асылбикәне аклаганнар. Мифтахетдин белән Гөлҗамал бу хәбәргә исләре китеп, Яхьялар землянкесенә кергәндә, Яхья куллары белән йөзен томалап үкси-үкси елый иде. Аның теткәләнеп беткән буй-буй сызыклы ямаулы күлмәге астыннан калак сөякләре калкып торган арык гәүдәсе дер-дер калтырый. Үзе: "Я Аллам, ник син бәндәләреңә кеше күтәр алмаслык хәсрәтләр бирәсең? Ни өчен мине ата-анамнан, балаларымнан айырып, бер гөнаһсызга шушы тәмух базына китереп ташладың? Никләргә генә минем улларыма кеше үтерүче балалары дигән исем тагып, әдәм хурларына калдырдың" дип тәкрарлый иде. Асылбикә исә акылыннан шашкан кебек киткелдәп көлә. Әйтерсең, газаплы, хәсрәтле 4 ел гомерен Себердә үткәрмәгән. Үзе тиздән илдә калган улларын күрәсен уйлап: "Я Раббым, я Раббым, җаннарым әз генә түзегез. Тиздән, бик тиздән очкан кошларда яныгызга кайтып җитәрбез. Ишеттең бит, Тәңрем, намаз сайын землянкенең җир идәненә башымны бәрә-бәрә теләгән теләкләремне. Инде ятимнәрем белән тиздән кавыштырсана" дип, бер туктаусыз сөйләнә иде. Үзенең Себер җилләрендә киселеп беткән ябык йөзе сөенечтән балкып тора. Гөлҗамал белән Мифтахетдин килеп кергәч тә,
Әле күршеләренә күтәрелеп карамыйча шактый вакыт тордылар. Яхья өстәлгә башын салып утыруын дәвам итте. Карчыгы: "Раббым, бер Аллам, Раббым, бер Аллам" дип тар гына зимләнкедә 2 адым алга, 2 адым артка килеп сарып йөрүеннән туктамады. Мифтахетдин тамак кырып: "Әссәламу галейкум, күршеләр. Менә шатлыгыгызны уртаклашырга кирдек әле. Я Ходам, безгә дә шул шатлыкларны күрергә насыйп булса иде. Илләребезгә кайтып Савуш авылы зиратына башларыбызны салырга язса иде" дип, Яхьяның арык гәүдәсенә башын куйды. "Шулай була күрсен, Мифтах, шулай була күрсен. Мин бу көннәрне күрермен дип уйлаган идем менә. Инде тайгада урман кисү түгел, үземнең гәүдәмне дә күтәреп йөртерлек хәлдә түгел идем. Бу каһәр төшкән ачлы-туклы, бер кисәк ипигә тилмереп, сакчылар тарафыннан типкәләнеп, эткә әйтмәслек кабахәт сүзләр ишетеп яшәгән 4 ел гомерем тәмугка тиң булды лабаса. Кара инде Асылбикәмә, гөлләр кебек иде бит. Инде картәбиләр кыяфәтенә керде. Аның илдә калган улларыбызны сагынып елап күз яшьләре түгелеп бетте. Яшь чагында Карун Кадир ничә тапкыр яучы җибәреп караган иде шул үзенә. Ләкин ул үзе дә, әтиләре дә риза булмадылар. Кыз мине сайлады. Ул Кадирлар нәселләре белән кара Каруннар бит. Мәшимәлиге бәреп үтергән булган икән. Кеше үтерүче дигән мөһерне миңа тактылар. Имеш, минем Кадирга үчем булган, шуңа күрә аны үтереп ташлаганмын. Асылбикә белән бер-беребезне өзелеп яратып өйләнештек ләбасабыз. Шундый да матур итеп яшәп ята идек. Миңа ниемә ул Кадир? Имеш, мин ачудан Карунны бәреп үтергәнмен. Кешегә түгел, хайванга да сугалмыйм бит мин, Мифтахетдин. Тавыкта суярга жәллим бит мин. Тавыгы да күзендә йоммыйча суйганда күзгә карап ята бит. Тимә миңа ди, минем дә яшисем килә ди. Кеше кадәр кешене үтер имеш. Балта белән башын икегә ярыймыш. Тузга язмаганны, утын пүләне түгел бит ул. Кеше башы мин сиңа әйтим. Баш хәтле баш бит ул. Шуны да аңламый бит ул надан тикшерүчеләр. Ярый әле улларымны Харис энекәшем алып калды. Мондагы газапка түзә алмаслар иде. Хараплар гына булырлар иде җаннарым. Яхья бер туктамыйча сөйләде дә сөйләде. Әйтерсең, 4 ел буе җанында җыелган хәсрәтләрен дәрьялар итеп агызды. Йөрәгенә җыелган ачу ярсулары язгы ташкыннар булып актылар да актылар. Мифтахетдин сәке кырыена килеп утырды да, дөньясыннан киткән кебек, бер почмакка карап уйга калды. Гөлҗамал исә Асылбикә тирәсендә мәшкилә. Аның куанычын уртаклашып: "Шулай булмаган кая, Асылбикә? Син тиздән улларыңны күрерсең, сөенерсең. Улларың инде шактый үскәннәрдер, калкынганнардыр. Сөенерләр инде җаныйларым, көтәләрдер инде. Авылда, туган илдә, абыйлары янында барыбер минем Факиһәм белән Гәрәем шикелле интекми инде алар. Илдә чыпчыкта үлми бит. Без менә балаларыбызны исән-сау үстерә алырбызмы? Белмим. Хәлләр бигрәк яман, Асылбикә җанкам. Кичә генә 2 баланы яр буендагы чокырга илтеп салдылар. Әниләре елап хуштан язган ди. Балташ ягыннан диделәр. Аннан әниләре акылга җиңеләйгән. Илдә әтиләре мәктәп директоры булып эшләгән булган. Сталин рәсеме төшкән гәҗиткә силет китереп алып кайткан имеш. Абайламый калгандыр инде. Үзендә эшләүче укытучы җәбит иткән. 2нче көнне үк килеп алып киткәннәр үзен. Соңыннан теге барып эләкләгән укытучыны директор итеп куйганнар. Сатлык җаннар, көнчеләр заманы бит инде. Менә 4 елдан соң 2 баласы да эшләре китеп бер атна эчендә бер артлы үлгәннәр. У хәсрәтләргә ничекләр түзмәк кирәк, Асылбикә ахирәтем. Нишлисең? Ши ит янмый диләр бит. Түзәсең икән шул дип, Гөлҗамал тагын бер кат кабатлап куйды. Азрак туктап торганнан соң күзләрен тутырып Асылбикәгә карады да, акрын гына гаепле кеше тавышы белән: "Эй, Асылбикә җанкам, үз балаларыма карыйм да, үзәкләрем өзелә. Йөрәгемнән каннар тама валлаһи. Тамаклары туйганчы ашаганнары юк. Үзебез агач кисү планын тутыра алмыйбыз. Аш карынга күпме эшләп булыр дисең.
план тулмаса, 200 грамм ипидә балык шулпасы. Аны да үзебез ашамыйча балаларга алып кайтабыз. Гәрәем бигрәк бетәште. Урамга чыгар хәл юк, ширкет алый. Җир астында, землянкедә, юеш, кырык ютәлли. Әзрәк җылы сөт эчерсәң рәтләнер иде дә бит. Тик каян аласың аны, сөтне дим. Койлардан гына аласың аны. Гөлҗамал сөйләүдән туктап күз яшьләрен сөртте. Яхья, Асылбикә, сез бит илгә кайтасыз. Теләче ягын алып кайтып китегез безнең балаларны. Илдә карт әти-әниебез бар. Ничек тә үтермәсләр сабыйларны. Алла теләсә, исән калсак, тагын 6 елдан үзебездә әйләнеп кайтырбыз. Кайтырга язсын инде. Ничек тә әйләнеп кайтырга язсын. Нахакка интегеп ятабыз бит. Бер гаепсезгә Раббым, бер Аллам дип, Гөлҗамал тагын үксеп елап җибәрде. Мифтахетдин дә инде шактый тынычлана төшкән Яхьяга карап, яшьләнеп торган күзләрен сөртте дә: "Күрше, әгәр сезгә авыр булмаса, Теләчедән савыш әллә ни ерак түгел, 15ләп чакрым гына. Алып кайтып, карт әби бабаларына тапшыра алсагыз, бик рәхмәтле булыр идек. Әллә ниткән шир чыккан ди бит. Бигрәк тә балалар катавыр иде. Тәннәре ут шикелле янып, күкәй пешерерлек булып кызышып яталар да, эшләре китеп, кысып тартышып үләләр ди. Әллә ничә бала мәетен бер чокырга илтеп ташлаганнар инде. Әти-әниләренә мөселман законнары белән күмәргә дә мөмкинлек юк бит. Урман кисәселәре бар. Эй, Яхья, тагын ниләр күрәсебез бар икән. Нишләпләр генә бетәрбез, Ходаем, дип, тырнак төпләре каралып беткән, бармак сөякләре араланып торган ябык куллары белән утлы күмер кебек кирәгән күзләреннән яшьләрен сыпырып төшерде. Бу сабыйларның Себергә килгәннән соң бер рәхәт күргәннәре юкласа, тамаклары карайып игә туймый. Ширки талап шешенеп беттеләр бит инде. Аның ширкие дә илдәге кебек түгел, әллә ниткән ваклары бар. Бармак башы хәтле зурлары бар. Балаларымның тәннәренә кандала кебек кадалып, каннарын ишәләр, валлаһи. Инде соңгы тамчы каннарын ишәләр, битлектә булышмый. Әллә койлардан кирип, битлек ишенә дә тулалар. Ул тынып калды. Аннан соң яңадан ялварулы тавыш белән: "Аллакаем, балаларымны коткарырга көч-куәт бирсәнә, илләремә кайтырга булышсана", дип дәвам итте. Инде азрак тынычлана төшкән Яхья Мифтахетдиннең ябык гәүдәсенә кулын салып азрак сүзсез торганнан соң тамагын кырып алды да: "Мифтахетдин кордаш, ниләргә генә дип сорап торасың соң син? Алып кайтырбыз. Аллаһ теләсә, әби бабаларына илтеп тапшырырбыз. Бер дә кайгырма. Алар безгә үз балаларыбыз кебек бит инде. Авылда калган улларыбызны сагынганда, шул Гәрәйгә, Абдрахман кызы Әминәгә карап юанабыз лабаса. Асылбикә төннәр буе елап чыга. Елама, әлдә ярый балалар илдә калды дип сөен карчык. Күрәсеңме? Гәрәй белән Факиһә һәм Абдрахман хәлфә балалары ничек интегәләр, җаннарым. Шишти кешелектән чыктылар бит инде. Бигрәк тә Гәрәй бетәште. Анысы бигрәк тә яшь шул әле дип карчыкны юатам. Ул Гәрәйне очраткан саен кочаклап үбә үзен тынычландыра. Шул баланы көн саен бер күреп куеныма алып сөйсәм, үз балаларыма бирәсе сөюемне шуңа бирсәм, аз гына күңелем тынычланып киткәндәй була ди. Бер дә кайгырмагыз, күршеләр. Бу җәһәннәм базыннан ычкын алсак, балалар белән бергә кайтып китәрбез, дип, ир белән хатынны тынычландырды. Аннары: "Карагыз әле, безнең землянка сезнекенә караганда иркенрәк, корырак та, яхшырак та эшләнгән. Сез лучше безгә күчегез", дип Мифтахетдингә карап алды. Яхьялар землянканы 2 кешегә уртак итеп казыганнар. Өйдәше, чистай кешесе, куллары белән төймә төярдәй уңган булган чисталыклы Мишәр 30га җитеп килсә дә, әле өйләнмәгән буйдак егет урман кискәндә өстенә агач төшеп харап булды. Илдә авыл сайын ызбалар салып йөрдем дип Яхьяга сөйләгәндә: "Әйдә, Яхья абый, землянканы уртак итеп салыйк, минем кул андый эшне белә", дип ирне күндергән иде.
Землянканың стеналарын да тайгадан вак-төяк агач ботаклары ташып, үзенчә ничектер тышлап куйган. Яши торган куышлары хайран ару гына, һавасы да Мифтахетдиннәрнекедәй җир исе килеп торган бас кебек түгел. Идәненә кедр ботаклары ташып, кайлардан гына бау кисәкләре табып, бау җитмәгәненә тайгадан мүк җыеп кайтып бау ишеп, кедр ылыслары кертеп, шактый калын гына итеп аяк астына сала торган, үзе әйтмешли, ковер ясап җәйгән. Шуңа күрә землянкада җир исе кимеп, ылыс исе, нарат сагызы исе килеп тора. Мифтахетдин белән Гөлҗамал бик теләп риза булдылар. Саубуллашып, балаларын юлга әзерләргә дип чыгып киткәндә, Мифтахетдин: "Яхья, безнең бит балаларга юлга ашарга биреп җибәрергә бер бөртек ризыгыбыз да юк. Әле монда торганда, куылганнарга ашарга пешереп торучы Габдрахман хәлфә хатыны Зөһрә кеше кара күрмәгәндә берәр чүмеч аш бүлеп, калай тәлинкәләренә аш салганда да җан төбеннән куйрагын салып биреп, җан асрап торалар иде. Алар поездда кайтканда нәрсә ашап кайтырлар икән соң? Безнең азрак киптергән сухариебыз бар. Ходай Тәгалә җан биргәнгә җүн бирермен дигән, ничек тә кайтып җитәрбез әле, түзәрбез. Уланнарны аш итмәбез дип тынычландырып, Яхья белән Асылбикә Мифтахетдиннәрне озатып калдылар. Мифтахетдин белән Гөлҗамал Газизләрен поезд тукталышына кадәр озата бара алмадылар. Иртән-иртүк балаларын уятып, булган иске мыскыларын кигезделәр дә, илгә кайтырга җыенган күршеләренә керттеләр. Гәрәй әле кая китәсен, әти-әнисенең Себердә каласын белми. Бары тик әнисенең кичә әйткән сүзләре генә җанын җылытып тора. Улым бәгырем, үз илебезгә кайтасыз. Рәхәтләнеп тамагыгыз туйганчы ипи ашарсыз. Анда әбиең нәрсә генә пешереп ашатмас сезгә. Бәлки әле ит тә ашарсыз, күп итеп сөт эчәрсез. Анда улым мондагы кебек ширки дә юк. Битлек кимичә генә яшь кылыннар кебек хуш исле ямь-яшел болыннарда чабарсыз. Мишә суында уйнак балыклар кебек йөзәрсез. Шундый рәхәт булыр улым, шундый рәхәт булыр. Азрак йөзеңә кызыллык иңәр. Җиткерүең дә бетәр. Сөт эчкәч бетә ул җиткерү. Ату түбәнидә үскән бәрәңге үрентеләре кебек аппак сызлабаса. Әби бабаң янында шундый рәхәт булыр улым. Үсәрсең Аллаһ теләсә. Апаең инде шактый исәйгән. Сиңа гына күз кулак булырлык. Әби бабаларың да бик картайганнар инде. Хәсрәт утларында янып 4 ел яшәделәр. Аларга да булышырсыз. Каз бәбкәләре сакларга булса да ярарсыз. Аннан соңа без дә кайтып төшәрбез. Менә бит Асылбик апаеңнарга ирек килде. Уйламаганда, көтмәгәндә күкләрдән бәхет булып төште ул ирек. Безне дә Аллаһ онытмас. Керәшен мужиге Митрәй дөресен барып әйтер. Аллаһ Тәгаләнең каһәреннән куркыр. Авылга кайтсакмы, ирекле булсакмы, ну яши дә белер идек инде. Балакайларым, рәхәтләнеп яшәр идек инде, дип, балаларны куеннарында озак тоттылар. Күз яшьләренә кыена-кыена битләреннән, күзләреннән үбә-үбә үзләренең киңәшләрен бирделәр. Кызым Факиһә, диде Мифтахетдин баласының яшьләре агып торган кысынкырак кара күзләренә карап. Син зур кыз инде. Зинһар дип әйтәм, энеңне күз угыңнан ычкындыра күрмә. Поездда кеше күп булыр. Асылбик апаеңнардан ерак китмәгез. Шулар тирәсендә генә була күрегез. Мин сезне йөрәгемнән үзеп озатам. Ни эшлим соң, балакайларым? Ниләр генә кылыйм соң? Каһәр төшкән дөнья. Кем уйлаган шундый хәлләргә тарырбыз дип, үзе үксеп елап җибәрде. Инде чыгып китәбез дип торганда, уллары Рәшитне, кичкенә кызлары Әминәне җитәкләп, сул як землянка күршеләре Зөһрә белән Габдрахман килеп керделәр. Алар да балаларны кочаклап елаштылар. Факиһә, диде Зөһрә. Рәхмәт сеңлем сиңа, минем кызымны үстерештең. Әминәне чынлыкта Йөзембикә абыстай белән син генә карап үстердең ләбаса. Елатмыйча, бишек тирбәтеп. Кабык арбада тартып йөрдең. Синсез нишләрбез инде? Балам, синнән башка кызым бер үзе нишләр? Әле 4 яше генә тулды бит, дип, баласы кебек якынга әйләнгән Факиһәне кочагына алды. Менә юлда ашарга әзрәк сухарием барые. Алыгыз әле, алыгыз, дип, кичкенә генә төенчекне Гөлҗамалга сузды. Алар елашып аерылыштылар.
Аллаһның рәхмәте яусын, Зөһрә. Балаларым юлда нәрсә генә ашап кайтырлар дип котларым чыгып торадырым. Булай булгач, исән-имин кайтып җитә алырлар дип, Гөлҗамал туганыдай якын сердәшен, ахирәтен кочаклап алды. Яхьялар балаларны җитәкләп чыгып киткәндә, сопкалар өстеннән гаскәр булып тезелгән карагачларны, кедрларны кызгылт сары төскә манып, кояш күтәрелеп килә иде. Мифтахетдин белән Гөлҗамалга урман кисәргә вакыт җиткәнен хәбәр итеп шаң кактылар. Кояш та хәсрәт диңгезләрендә йөзгән якташларының хәленә керергә теләгән кебек ялкауланып күтәрелә. Әйтерсең, газиз балаларыннан аерылган ата-ананың йөрәкләре теткәләнеп беткән, бер гаепсезгә чит җирләрдә газап чигәргә мәҗбүр булган ата-ананың тамчы булып йөрәкләреннән тамган кан төсенә кереп кызарып чыгып, аларның җыерчыклы ябык йөзләрендәге хәсрәтне тагын да тирәнәйтә кебек иде. Әнә Яхья белән Асылбикә артыннан акрын гына искән Себер җилләре дә очыртып алып китәрдә ябык, хәлсез балалар. Мифтахетдин белән Гөлҗамалның йөрәк пәрәләре туган якларына кайтып баралар. Факиһә бер кулы белән Гәрәйнең нәни кулларыннан җитәкләгән, икенче кулы белән Гөлҗамалның иске баш яулыгына төргән искеләрне тиенчек итеп тоткан. Тик анда балаларына юлда ашарга бер валчык ипи дә юк дияр идең. Рәхмәт Зөһрәгә. Ул каян юнәткәндер, үз балаларының авызыннан өзеп аларга дип керткән сухари бар. Ике сабый җитәкләшеп, әти-әниләреннән аерылып, Себернең ширкиләр мыжлап торган, кышларын юеш салкын землянкеләрендә ачлы-туклы 4 ел буе яшәгәннән соң, Мифтахетдин белән Гөлҗамалның карт әти-әниләре янына, туган җирләренә, илгә кайтып баралар. Азрак атлаганнан соң, икесе дә артка борылып кул булгадылар. Факиһәнең күзләреннән шишмә булып яшь ага. Ул инде исәя төшкән, йөрәге белән, җаны тәне белән сизә кыз. Бу хәерлегә түгел. Әти-әнисен ул башка күрә алмаячак. Әнә алда Яхья абыйсы белән Асылбикә апасы атлый. Әти-әнисе белән ара-ерагая бара. Бер адым, 10 адым. Габдрахман абзасының 4 яшьлек кызы Әминә йөгереп килеп итәгенә ябышты. Факи апай, мин дә синең белән китәм. Мине дә үзең белән ил дигән җиргә алып кит инде. Әни әйтә, илдә туйганчы ипи ашап була ди. Ул җирдә ширкиләр дә юк икән. Мине дә үзең белән алып кайт инде, Факи апа. Юк, Әминә, син кечкенә әле. Кечкенәләрне поезга утыртмыйлар дигәч, кызчык елый әнисенә таба кире чапты. Кая илтә бу юл? Авылда кемнәр көтә аларны? Факиһә белми. Себердә ничек кенә авыр булса да яшәп яталар иде ләбаса. Кичен арып талып әниләре өйгә кайтып егылганда шундый рәхәт була иде. Факиһә тагын азрак атлагач, елый шишенеп беткән күзләрен киереп ачып, әти-әнисе калган якка әйләнеп карады да, азрак нидер уйлагандай туктап торды. Аннан соң тиенчеген ташлап, җан фәрманга кире йөгерде. Әни! Китмиксәнә, әни! Сезнең янда гына калыйк. Ни күрсәк тә бергә күрербез. Әни җаным, минем сездән аерыласым килми. 4 ел буе тордык бит инде, үлмәдек бит. Әни дим, калыйк инде, калыйк дип, әнисенең корышып беткән гәүдәсенә сарылды. Аның сизрә беткән 70 ямаулы күлмәге астында гәүдәсе дер-дер калтырый иде. Гөлҗамал кызын куенына алган да, сулкылдап елый. Әйтерсең лә балаларыннан аерылу хәсрәтеннән, акылыннан шашкан. Ниләр генә эшлим соң, балам? Ниләр генә кыла алам соң мин? Мин сезне бер кая җибәрмәс идем. Гел яныгызда гына булыр идем, балам. Әнә бит үзең күреп торасың. Көнгә ничә бала күмәләр. Юк, күммиләр. Алдан казып куйган чокырга илтеп аталар. Инәсә елгасы яры кеше күмгән траншеялар белән тулды лабаса. Монда калсагыз бетәсез бит. Сезгә ул бу булса, без ни хәлләр итәрбез? Бәгыркәйләрем, җаныкайларым минем. Барыгыз, барыгыз. Безне бу көннәргә төшергән бәндәләргә Аллаһның каһәре төшсен. Үзләренә шушы көннәр килсен дип изгәләнә иде. Мифтахетдин кызын әнисеннән көч хәл белән генә аерып ала алды. Факиһә алдына тезләнде дә, кырынмаган, сакал-мыек баскан, күз яшьләре белән чыланып беткән йөзен
баласының яңагына терәп, бәгырьләреннән актарылып чыккан тавыш белән кызына: "Балам Факиһә, син зур кыз бит инде. Беләсең бит, әниеңә булай да авыр. Син аның акылдан шашуын телисеңме? Үзең күреп тордың лабаса. Ике баласын бер атна арасында күмгән балтач хатыны Әсмәбикәнең тилереп инәсә яры буенда балаларым аккошка әйләнеп, ахылдап, сулкылдап, туган якларыма таба очканнар иде. Менә инде тилмерепләр шуларның кайтуын көтәм дип, аккош тавышлары чыгарып, кулларын канат итеп очкан рәвешкә китереп йөгереп йөргәнен. Бар балакаем, поездга соңара күрмәгез. Без дә тиздән, бик тиздән кайтып җитәрбез. Бәлки әле теге керәшен Митрәй акылына килер. Яхья абыеңнар кебек безгә дә ирек килер" дип, кызын сукмакка таба этәреп җибәрде. Теләчедә кыйналып кайткан Митрәйнең озак вакыт җан башын сөйрәп, кан сиеп ятканнан соң мантый алмыйча, корышып, коры сөяккә калып үлгәнен Мифтахетдин белми иде. Факиһә күз яшьләрен сөртеп, кысынкы кара күзләре белән әнисенең йөзенә текәлде дә, көтелмәгән тыныч тавыш белән: "Әни, сез кайтырсыз бит, име? Син зинһар өчен кайгырма. Ату Әсма апа кебек тилерерсең дә, инәсә яры буенда аккошларга әйләнеп, балаларыңны эзләп йөрерсең. Ул балалар кебек без бит үлмәдек, әни. Без авылга кайтып барабыз. Үсеп җитеп, сезне көтеп торырбыз. Басу капкасы янында сезне каршы алырбыз, әни, җәме? Мин зур кыз бит инде. Гәрәйне саклап кына, карап кына үстерермен. Бер дә кайгырма, әни, җәме? Инде 6 гына ел калды. Хәзер үтә дә китә ул" дип, түземсезләнеп үзен көтеп торган Яхьяларга таба китте. Йөгермәде. Язмышына буйсынып, акрын гына адымнар белән үзен көтеп торган энесе Гәрәй ягына таба атлады. Азрак баргач, яшьле күзләрен кыса төшеп, әти-әнисенә борылып карады да: "Без сезне басу капкасы янында көтеп торырбыз, әни, җәме?" дип, гаҗизләнеп тагын кабатлады. Башка борылып карамады. 70 ямаулы, элек алсу төстә булып та, инде төсе уңган, сизрәп беткән күлмәк кигән кызның җилкә чокыры турысындагы икенче искедән кисеп салган ямаулык, кыз сулкылдап елаган саен, әллә ничек кенә сикереп китә иде. Бу күренеш һәм кызның гаҗизләнеп: "Без сезне басу капкасы янында көтеп торырбыз, әни, җәме?" дип кычкыруы Гөлҗамалның күз алдыннан китмичә, әллә ничә көннәр буе тилмертте. Гәрәй әле кечкенә иде. Апасы ташлап калдырган төенчекне кулына тоткан да, күзләрен әти-әнисенә төбәп аптырап калган. Ул апасы белән бергә йөгереп, әти-әнисе янына кире килмәде. Бу тамашага исе китеп тик басып торды. Акылы яшь иде шул сабыйның. Бу аерылышуның мәңгелеккә икәнлеген аңларлык хәлдә түгел иде. Гәрәйнең тизрәк авылга кайтып, мишә буйларында балык тотып, әнисе сөйләгән шау чәчәкле хуш исле болыннарда битлек кимичә, яшь кылыннар кебек чабасы, елганың саф суында уйнак балыклар кебек йөзәсе һәм тамагы туйганчы ипи ашыйсы килә иде. Әти-әнисеннән аерылышуның ни икәнлеген аңларлык хәлдә түгел иде сабый. Акылы яшь иде. Станцияда халык мәш килә. Бал кортлары кебек кеше өстендә кеше. Барысы да поезд киләсе якка күзләрен төбәгәннәр дә, шаулашып этенә-төртенә тизрәк барасы җирләренә баруны, поездга кереп уңайлырак урынга утыруны көтеп түземсезләнәләр. Берсен-берсе таптап китәргә теләгәндәй этешәләр, төртешәләр. Беркемнең беркемдә эше юк. Кемдер инде срогын тутырып иленә кайтып җитәргә. Бу каһәрләнгән җирне тизрәк ташлап китәргә ашыга. Ул мискеннәрнең Яхьялар кебек кыйналып, кимсетелеп, сакчыларның акыруыннан, этләрнең һау-һаулап өсләренә ташлануыннан туйган, туңып, өшеп, ачлы-туклы килеш колаш җитмәслек ирбет агачларын кисеп, урман аударып җаннары чыккан. Советлар иленең иң алдынгы, уңган булган кешеләре, укымышлылары, дин әһелләре, язучы шагыйрьләре, игенчеләре, илнең каймагы,
барысына да бер төрле халык дошманы дигән мөһер сугылып интеккән тоткыннарның тизрәк бу каһәрләнгән җирдән котыласылары килә иде. Алар әле үзләренә ирек килүенә, бу җәһәннәм базыннан срокларын тутырып чыга алуларына ышанып бетмиләр. Ә бит күпләре Енисей ярындагы чокырда, кабердә түгел, чокырда гаиләләре белән ятып калдылар. Мөселманы, христианы, ире хатыны, әбисе, бабасы, бала чагасы, һәм әле туарга да өлгермәгән сабыйлар, әниләре карнында чагында ук шул чокырда, тоткыннар телендәге үләт базында мәңгелек йортларын таптылар. Шукындырган чагында шукынмыйча үз диннәрендә калган, намазлык өстеннән төшмәгән мөселман кардәшләр, эш киемнәрен кигән килеш бүгәрләнеп, каһәр төшкән язмышларына буйсынып, христианнар белән кочаклашып, Енисей ярында алдан казып куелган траншеяда, соңгы тукталышларында мәңгелек йортларын таптылар. Поезд көтеп торучылар, котылучылар, аларны туган илләре көтә. Юк, көтә микән? Әле анда кайткач та аларның илдә туачак балаларына да халык дошманы балалары дигән мөһер сугылыр. Аларның һәм туачак балаларының алдагы юлларын шул каһәр төшкән сүз ябып куяр. Ә бүген әле алар аны белми. Якты киләчәккә илтәчәк поездны тынгысызланып, этешә-төртешә көтәләр. Әнә тайга эченнән кара йыландай сузылып ялтырап торган чуен юл өстеннән төтен чыгарып шуышып килүче поезд күренде. Сузып, әллә ниткән сагышлы сөенечле авазлар чыгарып, өзеп үзенең якынаюын хәбәр итте. Халык төркеме тагын да ныграк тынгысызлана башлады. Тетелеп беткән киемнәр кигән аш ялангач, ябык өрәкләрне этә-төртә сроклары тулган тук-таза уголовниклар поездга якынрак килер өчен таптап изеп алга ыргылдылар. Яхья Факиһәнең кулларыннан кысып тотты. Асылбикә Гәрәйне: «Кызым, кулларыңны ычкындыра күрмә. Монда таптап китүләрен сизми дә калырсың. Алла сакласын», дип, Яхья кызны алдынарак алды. Хатыны Асылбикәгә дә: «Миңа тотын, Гәрәйне алдыңарак ал. Монда поездга керүләре ай-һай», дип кычкырды. Алар дүртесе дә аш иделәр, хәлсез иделәр. Ниһаять поезд килеп туктады. Китте этеш-төртеш, акыру-бакыру. Худайның рәхмәте ничекләр генә шулай туры килгән диген син. Яхьялар вагонның ишеге каршына ук туры килделәр. Факиһәне иң беренчеләрдән кертеп җибәрә алды Яхья. Кыз йөгереп барып, поездның тимер рәшәткәле кечкенә тәрәзәсе янына барып утырды. Яхья да тиз ара халык ташкынына ияреп, аның янына урнаша алды. Асылбикә белән Гәрәйне юан таза берәү этеп-төртеп читкәрәк җибәрде. Ничек тә баланы кулыннан ычкындырмаска тырышкан хатынны тарттылар, йолыктылар. «Гәрәй, йыгыла күрмә, зинһар дим, йыгыла күрмә», дип, арык куллары белән баланы кочаклады хатын. Гәрәй дә куркуыннан калтыранып, Асылбикә апайсының кулларына чытырдатып ябышкан, үзе илереп елый иде. Инде вагон ишеге янына килеп җиткәннәр иде. Менә шыгырым тулы вагонга атлап керәбез дигәндә генә, әзмәвердәй берәү хатынны этеп эчкә кертеп җибәрде дә, Гәрәй хатын кулыннан өзелепләр калды. Шул ара вагон ишекләре шапылдап ябылды. «Гәрәй!» дип кычкырды Асылбикә үзәкләре өзелеп. «Балакаем, Гәрәй!» Тик аның иңгелдәп кычкырганын ишетүче булмады. Поезд китәсен белдереп өзеп кычкыртты да, акрын гына, иренеп кенә шуышып кузгалып китте. Поезд тәгәрмәчләре рельслар буйлап тәгәрәде. Нәни малайны тайга урманнарында япа-ялгызын калдырып, туганнарыннан, әти-әнисеннән айырып, каласың, ялгыз каласың дигәндәй, алга таба шуыштылар. Гәрәй поездга керә алмый калган кешеләр арасында ялгыз басып калуына акырып елап, акрын гына кузгалып киткән поезд артыннан чапты. Факиһә утырган тәрәзә янына килеп җитте дә, апасын күреп: «Апай, апай, китмә, китмә, калдырма мине, апай!» дип, вагонга ярып йөгерде. Факиһә нишләргә белмичә,
энесенә булыша алмавына гаҗиз булып, вагонның тимер рәшәткәсенә башын бәрә-бәрә, «Гәрәй, Гәрәй!» дип өзгәләнеп сулкылдап елый. Яхья кызны кочагына алып юатмакчы була. Тик сүз таба алмый. Ике баланы, Мифтахетдин белән Гөлҗамалның йөрәк җимешләрен мәңгелеккә айыручы поезд йөрешен тизләтте. Гәрәй исә поезддан калышмаска теләп җан-фәрманга чаба да чаба. Менә ул егылды, сикереп торып тагын чаба башлады. Яхья кызның йөзен үзенә каратып, аны кысып кочаклады. Пакиһә, Пакиһә, карама балам, карама зинһар. Ни хәлләр итик соң? Ни хәлләр итик? Әнә малай кисәк туктады да тезләнде. Кулларын сузып нидер кычкырды һәм җиргә сузылып ятты. Поезд исә тайга эченә таба борылып, саубуллашкандай сузып-сузып кычкыртып, кара чыршылар, эрбет агачлары, алар арасыннан сөңге кебек калкып торган очлы чыршылар эченә кереп юк булды. Тик рельслар гына Гәрәй Факиһә, Гәрәй Факиһә дип тукылдадылар. Бу апа белән энесен мәңгелеккә айыручы, каһәрләнгән тайгыда 6 яше дә тулмаган Гәрәйне, савышның мишә суларында уйнак балыклар кебек уйнап су кыйнырга, Алансуның хуш исле болыннарында яшь кылыннар кебек чабып, Ялантауның өркә җилкәсендә тау шуарга теләп, һәм, ниһаять, тамагы туйганчы бәрәңге кушкан булса да, арыш ипи ашарга дип хыялланып, әти-әнисенең, әби-бабаларының туган якларына кайтырга чыккан Гәрәйнең якты хыялларын таптап, изеп алга таба ыргылучы поездның малай белән хушлашуы иде. Калдың беттең, беттең, беттең дип тукылдады поезд тәгәрмәчләре. Апай, апай дип тәгәри-тәгәри җиргә ятып елады малай. Энем Гәрәй дип Яхья куенында бәргәләнде апасы. Балаларым илгә кайтып киттеләр. Аллаһ буйырса исән калырлар. Безне басу капкасы төбендә каршы алып көтеп торырлар дип өметләнеп, ширәшә-ширәшә тайгада урман кистеләр. Аш, ауру Мифтахетдин белән Гөлҗамал. Юкка өметләнмәгез. Улыгызны мәңге күрә алмассыз. Сез улыгыздан мәңгегә айрылдыгыз дип, акрын искән Себер җилендә шаулаштылар 100 яшәр чыршылар, эрбет агачлары. Син кайларда йөрисең, балам? Исәнме син? Әгәр исән булсаң, кыш теле кадәр генә хәбәр бирсәңче дип, гомерләрегез буе эзләсәгез дә, балагызны таба алмассыз. Без үзебез күреп тордык. Акырып елап тузанда унап яткан малай янына, срогын тутырып иленә кайтып баручы, вагонга керә алмыйча калган, хатынын, улын тоткыннар телендә үләт базы дип йөртелгән чокырда калдырган урыс кешесе, малайны җирдән күтәреп алды да, иске плащының итәге белән аның күз яшенә тузанга баткан битен сөртте. Как тебя зовут? Гарай, диде малай сулкылдап. Гарай мин. Где родители? Апай уехал. Мин бер үзем. Әни там, әти там, тайгада. Ә я один, совсем один. Апай уехал, ә мин калдым дип, үкси-үкси кабатлады малай. Не плачь. Поедем со мной в Москву. Моим сыном будешь. Я тоже один. Жены нет. Сына Григория тоже нет. Ты моим сыном, Гришей будешь, ладно? Одному плохо, сынок. Ты здесь один погибнешь. Что же сделаешь? Так получилось. Тебе одному оставаться нельзя. Жить надо стараться. Как-нибудь живым оставаться надо, дип. Рәк кебек озын, киемнәре теткәләнеп беткән күзлекле әдәм кесәсеннән чүпрәккә төрелгән чылбырлы тәрене, улы Григорийдан салдырып алган тәрене Гәрәйнең муенына тақты. Гөлҗамал фәрештәләр улын җин зәхмәтеннән, күз тиюдән сакласын дип кара тегәрҗеп белән Гәрәйнең муенына аскан Коръән сүрәләре язулы битине салдырып кесәсенә тыгып куйды. Гәрәй кара күзләрен тутырып бу кешегә карап торды да, муенына аскан көмеш тәрене тотып карады. Күрше землянкада торучы Гәрәйдән 2 генә яшькә олы Костяның муенында да шундый ук чылбырлы көмеш тәре иде.
Это крест моего сына. Он умер. Теперь ты будешь моим сыном. А этот крест тебя убережет от всех невзгод. Я сына не смог уберечь. Они с мамой умерли в один день. Күзлекле урыс уфтанып куйды. Аның яңаклары буйлап, кырынмаган ябык йөзен чылатып, туктаусыз яшь ага иде. Он был очень худым. Мечтал быть капитаном. Море любил. Мечтал быть капитаном, дип, күзлекле тагын бер кат кабатлап, сулкылдап куйды. Ул үзе дә бик ябык иде. Гәрәй бер сүз дә дәшмичә, күзләрен тутырып карап торды да сорап куйды. Как тебя зовут? Матвея. Петров Матвей Сергеевич. Мы с тобой поедем в Москву. Ты там учиться будешь. Моим сыном будешь, ладно? У меня же есть папа и мама. А где они? Не знаю. Там в тайге остались. Да, дип сузды күзлекле адәм. Урыс кешесе 4 пишмагына төртеп алды. Господи, помилуй. Аннан соң малайның 4 пишмагына төртте. Спаси, сохрани. Вместе будем жить, Гриша. Бог даст, как-нибудь проживем. Я тоже один остался. Жена умерла. Сын Григорий тоже умер. Ты будешь моим сыном. В Москву поедем, ладно, дип? Яңадан кабатлап, малайны җитәкләп, акрын искән җилдән дә чайкала-чайкала аварга торган күзлекле ябык адәм станцияга табатлады. Без үзебез күреп тордык. Мөселман малайы Гәрәй шул мизгелдә Григорийга әйләнеп, муенына тәре такты. Сез инде аны эзләмәгез, таба алмассыз. Татарның тагын бер баласы, Мифтахетдин белән Гөлҗамалның кадерле уллары Григорийга әйләнгән Гәрәй христиан динендә. Әти-әнисенең кем икәнен оныттыр. Григорий Матвеевич Сергеев булып гомер итәр дип шаулаштылар да шаулаштылар тайганың карт чыршылары, ирбет агачлары. Ләкин исән калыр. Теге үләт базы кырыенда бүреләр мәетләрне бутарларлар. Әгәрәй Григорий исән калыр. Аннан тагын бер кат иртәнге таң җилендә сагыш исләре таратып алдылар да тынып калдылар. Нишлисең язмышың шул булгач, язмышыңда шулай язылган булгач. Факиһәнең йөрәгендә Гәрәйнең «Апай, апай» дип поез артыннан чабуы мәңгелеккә уелып калыр. Ул энесен тешләрендә күреп елап уяныр. Еллар узар, ләкин бу үзәкләрне эзәрдәй күренешне ул мәңге оныта алмас. Факиһәнең оныгы Гәрәй Григорийны эзләтеп табар. Тик ул вакытта Мифтахетдин дә булмас, Гөлҗамал да булмас, Факиһә дә булмас. Апа белән энекәш әти-әниләрен көтәргә вәгъдә биргән басу капкасы да булмас. Мәскәүдә Сергеев Григорий, аның уллары Сергеев Константин Григорьевич, Сергеев Николай Григорьевич, МГУда тарих фәннәре докторлары булырлар, студентларга белем бирерләр. Алар яшь буынга шул каһәрләнгән еллар турында, үзләре дә белмәгән татар әби бабаларының язмышы хакында сөйләрләр. Кан хәтере бар диләр. Урыс булып тусалар да, татар кешеләре белән очрашканда, аларның җаннары сискәнеп китәр. Чөнки аларның йөрәкләре аша Мифтахетдин белән Гөлҗамалның, Сталин лагерьларында харап булган мөселманнарның канага. Ул әби бабаларыгызны онытмагыз дип исләренә төшерер. Алар Казан ханлыгы турында сөйләгәндә, җаннарында бер сискәнү уянуын сизәрләр. Тик моның сәбәбен аңлый алмаслар. Бу кан хәтере булыр. Мифтахетдин белән Гөлҗамал аларга газаплы еллар аша дәшәрләр. Константин, Николай, сез белмисез генә.
Без Мифтахетдин белән Гөлҗамал, сезнең әби бабаларыгыз, сезнең динегез дә, исемнәрегез дә бүтән булыр иде. Я Кәримулла, я Сәмигулла булыр идегез. Сез мөселман булып туган булыр идегез. Христиан булдыгыз. Ләкин сез безнең оныкларыбыз. Тик бу турыда сез дә, без дә белмибез генә. Кан хәтере сезне татарлар белән очрашканда сискәндереп җибәрер. Сез моның нидән икәнен белмәссез. Кан хәтере бар диләр. Ул елны халык чебен урынына кырылды. Исән калган мәхбүсләрнең һәм Габдрахман гаиләсенең сөргендәге каргышлы, газаплы 4нче елы. Әле 1нче елларда хайран хәлле генә булган куылганнар, кылаш җитмәслек юан агач аудару түгел, жанлы өрәкләр кебек үзләрен дә көчкә генә йөртә алырлык хәлгә килделәр. Ачлык, үзәкләргә үтәрдәй Себер салкыны. Юка гына киемнәр кигән, башларына ни тапсалар шуны ураган тоткыннар планнарын тутыра алмасалар, паёкларын кисәләр. 200 грамм ипи дә балык ашы. Аш димәсәң хәтере калыр. Калай савытка өсте зәңгәр су булганчык төстәге. Астында аз гына өшегән бәрәңге, кылчыкларыннан аерылып торган балык кисәкләре йөзеп йөргән баланды. Урамга чыгуга Себер салкыны куырып кына ала билләһи. Әйтерсең бөтен әгъзаларны тоташ бозга әйләндерә. Юка гына аштан чалбар, тетелеп беткән иске сырма. Ул инде бик иске. Шуңа күрә мамыгы юқарып, бөтенләй дә җылыны тотмый башлаган. Габдрахманның кулдашы улы Камил. 16 яшы яңа гына тулган малайга җиңелрәк булсын өчен, әтисе пычкыны үзенә тарта да, хәленнән килгәнчә улына таба этә. Тайгада пычкы тавышы хәсрәтле бер җыр кебек, кайчагында скрипка авазлары чыгарып, бер туктаусыз урманны яңгырата. Шаш-шыж, зың-зың, зең-зең. Бу аваз бер кайчанда туктамый. Хәтта лагерга кайтып, баландын ашап йокларга яткач та, колакта яңгырап тора. Һәрбер пиланың үз җыры бар. Төрле тоткынның пычкы тавышы төрлечә. Азрак хәллеләрнең пычкы тавышы җиңелрәк көй сыман, ә үзләрен көчкә генә йөртүчеләрнең, интеллигентларның пычкы тавышы озын, хәсрәтле көй сыман, туктый-туктый чыжылдый. Габдрахманның яралы йөрәгендә пычкы җырына ияреп, авылында мәҗлесләрдә җырлана торган җыр кабатлана. Әйтерсең хәсрәтле пычкы скрипка тавышына кушылып, җаны йылый, бәргәләнә. Ай-хайлагына дими көйләр килми, кайгыларла күрми ир булмый. Нинди генә итеп сөйләсәң дә, чит ят җирләр туган ил булмый. Шаш-шыж, зың-зың, зең-зең. Я Раббым, бу мәхшәрдән исән мин котылып булырмы? План тутырырга кирәк, тырышырга кирәк. Улы, ул көннәр буе бер сүз дә әйтмәскә мөмкин. Ниләр уйлый икән ул? Башында нинди уйлар икән? Хәлфә белә алмый. Чөнки олы улы аз сүзле. Рәшите генә туктаусыз сораулар биреп йөдәтә. Камилнең сөелер чагы. Аның яшендә Габдрахман хәлфә Зөһрәсенә үлепләр гашык булган иде. Кызның алмалы киянтәләренә чиләкләр асып, чулпыларын шыңлатып, читекләрен җырлатып, кичен иптәш кызлары белән суга барганын көн озын көтеп, дилбегә буе озын булып тоелган көнне үткәрә алмыйча җаны чыга иде. Аннан берәр сәбәп табып Шишмә юлына чыга. Ул гына түгел, бик күп гашыклар су буена төшәләр. Сигәннәренә бер генә караш ташлар өчен, кызларның Шишмә тавышына охшатып, шилтерәп, юк кына нәрсәдән дә кызык табып көлгәннәрен ишетер өчен, һәм Зөһрәсенең бит урталарын чыкырайтып, Габдрахманга карап сикемле итеп елмайганын күрер өчен Шишмә буена төшәр иде хәлфә. Юл кичләр, сихри зәңгәр кичләр. Инде көндезге селек сүрелгән, болын өстендә зәңгәр суланып эңгер төшеп килә.
Ялантау шишмәсе өстендәге шикләве куаклары арасыннан сандугачлар моңы түгелә. Берничә урында пар сандугач сайрый. Берсенә берсе җавап биргән кебек, шундый да матур итеп сайрыйлар инде җаннарым. Сандугачлар моңына шикерткәләр шурлавы кушыла. Чур-чур. Айбатауы күленнән бакалар хоры ишетелә. Табигатьне ничек бер тоташ симфония итеп яраткан Аллаһ. Сугышлар да кирәкми, урышлар да кирәкми. Әдәм баласын тоткыннарны рәнҗеткән кебек рәнҗетү дә кирәкми. Матур гына итеп яшә, әдәм баласы. Нәрсә җитми сиңа? Мин сиңа мул итеп ашарыңа бирдем, кияргә киемеңне бирдем. Урманнарда, кыр-болыннарда җиләк-җимеше, киекләре дисеңме? Чәч, ур, иген үстер, мал-туар асыра. Һәм парланыгыз. Никах укытып, үзегез теләгән ярларыгыз белән гаилә корыгыз. Мөхәммәд өммәтен арттырып, уллар-кызлар үстерегез. Кеше рәнҗетмичә яшәгез. Шулай яшисе иде дә бит. Габдрахман үз уйларына бирелеп, татарлар Газраил дип йөрткән Иван исемле сакчының килеп басканын сизми дә калды. Бу кансыз әдәм ничектер тоткыннар сизмәгәндә, агачлар арасында пысып торган җиреннән көтмәгәндә, уйламаганда, тегеләрнең ял иткән чакларын саклап торып, килә-килешкә приклады белән китереп урып, йыгылганнарны итеге белән типкәләп изә иде. Ты что, гололобый чаплашка? Что стоишь как истукан? Хочешь, чтоб тебя лишили пайка дип? Акруына айнып китеп, тагын пиласын тарта башлады хәлфә. Шаш-шаш, шаш-шаш. Ялантау шишмәсе буенда җәйге матур зәңгәр кич. Себердә җилекләргә төшәрдәй, бот сөякләрен, эчке әгъзаларны боз итәрдәй каһәр төшкән салкын. Ул салкын зимләнкегә кереп яткач та мәңге иремәслек кутып бозы кебек җанны ишетеп тора. Туган якта җиделе лампа янып торган өйләрендә, урамда шарт-шорт бүрәнәләр атып торса да, тәрәзәләргә төрле бизәкләр төшергән, зәңгәр нурлар сибеп торган түгәрәк айлы салкын кыш булса да, ана куены кебек аппак итеп агартылган җылы мичле авыл өендә шундый рәхәт. Янында сөекле хатыны Зөһрәсе, кызы Нәфисәсе, Камиле, Рәшите, һәм сөю, ярату, әти-әнисен, хатынын, балаларын ярату, шул бәхетне биргән Аллаһка башларын намазлыкка орып ялвару, рәхмәт әйтү. Ул тагын уйларыннан айнып китә. Улым, ди Габдрахман, тегеләр югында азрак туктап тор. Бутларыңны кулларың белән ышкып бераз җылытып ал, балам. Ишедең инде, туңдың. Әгъзаларыңа салкын тидереп, авырып кына китә күрмә, балам. Камил әтисенә карап елмая. Юк, әтисен тынычландырырга теләп, елмаймакчы була. Ләкин елмаюы әллә ничек кенә мискин кыяфәттә килеп чыга. Каш кирпекләрен аппак бәс сарган. Улы чибәр, сөйкемле. Әнисенеке кебек бит урталары чыкырайып тора. Әнисенең абыйсы Гыйният кайнагайына охшаган, озын буйлы. Улының сөяр-сөелер чагы да бит. Тик бу каһәр төшкән салкыннан соң улының яратырлыгы, нәсел калдырырлыгы булырмы? Альфә шуларны уйлап хәсрәтләнә. Бу юка гына киемнәрдән көне буе салкында, Алла сакласын. Туган авылында, аның үз куллары белән, улы Камил белән салган өендә ялкау галәү яшәп ятадыр. Мич каршындагы сәкедә, йомшак ястык түшәкләр өстендә, өендә юан, өен тараканнарга батырган хатынын кочаклап, җылыда рәхәтләнеп ялкау галәү, хәлфә өстеннән кантурга әләк язган күршесе яшәп ятадыр. Заг итеп, йокысы туйганчы йоклыйдыр. Аның җирән улы Ярметтин дә киерелә, сузыла.
Абдрахман белән Камил әле кавырсыны да катмаган улы салган йортта рәхәтләнеп яшиләрдер. Ә Хәлфә белән Камил Себер салкыннарында ширешә каты бешеп урман кисәләр. Очлары сөңге кебек зәңгәр күккә ашып торган чыршылар, әрбет агачлары әле анда, әле монда ухылдап, ыңгырашып җиргә авалар. Сугыш кырындагы гаскәриләр кебек артларыннан нәүмизләнеп агач төпләре сурайып кала. Яу кыры кебек. Әдәмнәр бар нәрсәне кырып себереп узалар. Үзләре теләп түгел, мәҗбүри рәвештә. План тутырырга кирәк. Югыйсә паёкларын кисәләр. Зимләнкедә Рәшите белән Әминәсе һәм өйдәш карчык Йөзембикә. Габдрахман Йөзембикәне үзеннән калдырмады. Юлда килгәндә вафат булып, әрдәләнеп иеп куйган мәетләр янында зәңгәр күзләрен йомдырып, битенә абыстайның акъяулыгын ябып, япан кырда туктаган поездан төшереп калдырган указлы мулла Габделхак хәзрәтнең васыятен үтәп, үзе белән алды. Зимләнкене киңрәк итеп казып, бергә яшәп киттеләр. Бергә казан астылар. Йөзембикә абыстай авыр сабырлы, чисталыклы хатын. Әминәне оныгыдай карап тәрбияләп үстерде. Әле аның өстенә ничекләр генә итеп саклап кала алгандыр. Хәлфәнең учларына ташлары ялт-йылт итеп, кояш булмаганда да янып торган зөбәрҗәт кашлы алкаларын салды. Габдрахман, диде абыстай, әгәр Зөһрәне урман кисү эшенә куйсалар, исән кала алмас. Бала тапкан хатынның 40 көн буе кабере ачык булыр. Шуңа күрә Аллаһ сакланганны саклармын дигән. Әгәр бу алкаларны сакчыларның өлкәненә бирә алсаң, карчыгыңны берәр җиңелрәк эшкә куймаслармы? Ятып калганчы атып кал. Габдрахман Йөзембикә абыстайга рәхмәт әйтеп, алкаларны кулъяулыгына төреп кесәсенә салып куйды. Мин үзем мырзалар нәселеннән. Әби-бабаларым, әти-әниләрем хәтәр байлар иде. Бу алкаларны хәзрәтемә кияүгә чыккач, атаклы алтынчыдан махсус эшләтеп алып, әтием бүләк иткән иде. Ул алкаларда алтынчының култамгасы да бар. Алтын көмешләребез шактый күп иде. Себер җибәрәселәрен белгәч, хәзрәтем белән бер каен төбенә күмдек. Булары минем өчен айруча кадерле булгач, камзул җыена тегеп алып кер алдым. Рәхмәт сиңа, Габдрахман. Мине үзең белән алганыңа зур рәхмәт. Хәзрәтем дә сиңа зур рәхмәтле булып тынычлап ятадыр, дип, абыстай күзләрен сөртеп алды. Менә шулар, Йөзембикә абыстай биргән, янып торган зур зөбәрҗәт кашлы алтын алкалар, Зөһрәнең дә, Йөзембикә карчыкның да язмышын хәл итте дә инде. Габдрахман хәлфә Газраил Иванның үзен генә очратып әйтте. Моя жена только что родила, не мог бы ты поставить ее на легкую работу? А я тебе вот это отдам, дип, уч төбендә янып торган зөбәрҗәт ташлы алкаларны сузды. Алкаларны күргәч, Иванның аксыл чырае башта кызарып китте. Аннан соң акаеп алгарак чыгып торган аксыл зәңгәр күзләре ычкынланып, Габдрахман хәлфә учында ташлары зәңгәр суланып янып торган алкаларга төбәлделәр. Як-ягына каранып алды да, хәлфә кулындагы алтыннарга үрелде. Ладно, подойдешь, дип, тиз генә кулындагын кесәсенә шудырды. Найдешь меня, дип, өстәп куйды. Зөһрә тоткыннарга ашарга пешерергә куелды. Ә Йөзембикә карчык өйдә бала янында булды. Күршеләре Мифтахетдин белән Гөлҗамал кызы Факиһә тууга абыстайның кәфенлегенә төрелгән нәни кыз Әминәне үстерештеләр. Гөлҗамалның Себергә килгән яшьтә 8 айлык кына булган Гәрәй дә Йөзембикә карчык кулында калкынды. Җәйләрен абыстай тайгада җиләк-җимеш, мүк җиләге җыйды, үләннәр киптерде. Кайсы авыруга нинди үлән кирәген, нинди дуга белән дәваласын Йөзембикә карчык белә, гыйлемле иде. Абыстай балаларга дуга өйрәтеп, татар халкының гореф-гадәтләрен саклап, авыр газаплы тоткыннар тормышында ниндидер бер нур сыман булып, сабырлыкка өйрәтеп яшәде. Габдрахман хәлфә бүген әллә ниткән хатирәләргә бирелеп эшләде.
Әллә инде соңгы шыршыны кисәләр? Шар-шыр, шар-шыр. Агач төбенә җыелган пышкы чүпләреннән шундый да тәмле ис килә. Ылыс исе, сафлык исе, шыршы сагызы исе, Хәлфәнең авылда калган өр-яңа шарлаклы йорты исе, туган як исе. Кызы Нәфисә идәннәрен Урыстау күлендә чыгарган мунчала белән юып алыр иде дә, өйгә шундый да тәмле ис таралыр иде. Ул исне берни белән дә чагыштырып булмый. Ул ис чисталыклы татар халкы йортында гына була торган ис. Их, шул аппак итеп йомырка сарылары кушып юылган, әле кибеп тә өлгермәгән идәндә ялан аяк йөрүләре. Габдрахман хәлфәне хатирәләреннән улы Камилнең «Әти кагыл» дигән сүзләре айнытып җибәрде. Бүгенге соңгы чыршы ахылдап-ухылдап, үзенең ямь-яшел ботаклары янындагы башка агачлар арасына дөнья белән бәхилләшкәндәй кирип ятты. Габдрахман беләк мускулларының сызлауына түзә алмыйча ыңгырашып куйды. Әйе, яшең җиткәч 40-ка, эшең китәр шырыкка дип юкка гына әйтмәгәннәр. Акрынлап ачлы-туклы килеш, салкыннарда эшеп җир асты йортында тору җигәрне ала, җаныңны суыра икән. Ул куәтенең кими баруын тоя. Әгәр бу дөньяны ташлап китсә, гаиләсе нишләр дип гаҗизләнә. Иртән дә, кич тә, бер ай элек тә, бер ел элек тә өшегән бәрәңге йөзеп йөргән балык шулпасы һәм җир кебек кара 200 грамм ипи. Адәм баласы түзсә дә түзә икән. Шулай дип уйлый хәлфә. Түзәргә, ничек тә түзәргә кирәк. Әнә мескен галимнәр, шагыйрьләр, язучылар, архитекторлар, инженерлар, интеллигенция. Ул мәхбүсләр, крестьяннар кебек авыр эштә чыныгмаганнар, бөтенләй эштән чыктылар. Планнары тулмагач паёкларын кисәләр. Тоткыннар көннән-көн ябыга баралар. Күбесе инде тактадан гына корылган баракларда гәүдәләрен дә күтәрә алмыйча үлем көтеп ята. Енисей ярындагы уртак кабергә көн сайын тоткыннар мәйет ташый. Мәетләр мөселманы, христианы, әбисе, бабасы, ире хатыны, бала чагасы, әниләре йөрәк астында йөреп туарга әзерләнгән, яшәргә дип ярсый тибенеп тумыйча да калган, әниләре үлгәч тә әле үлеп җитмәгән нарасыйлар якты киләчәк, социализм төзергә дип Себергә агылган. Ләкин ул яктылыкны күрмичә, уртак гүргә кергәннәр янына тиздән алар да кирип ятарлар. Нишлисең? Каһәрләнгән язмышың шул булгач. Инде бу хәлләрне белмәгән Сталинга да шаныш юк. Әле тагын 6 ел, 6 кыш, ширкиенә чыдап булмаслык 6 җәй, юеш язы, көзе. Ай-һай, түзеп булмас, чыдап булмас. Зимләнкегә кайткач, Йөзембикә карчык әллә ниткән үлән шәйләре ишертә. Өлкән яшьтәге карчык кайлардан гына кешеләрне юатырлык көч таба дигән син. Аның җәй көне җыеп киптергән төрле җиләк шәйләрен эчкәч, азрак хәл кирип киткәндәй була. Салкында җилегеңә кадәр катып ишегән аякларына Әминә килеп урала. Әтием, син миңа куян күчтәнәче алып кайттыңмы? Бүген куяннар синең янга килдеме? Әйе, кызым, ди Габдрахман курчак кебек нәни кызын күтәреп алып, һәм кесәсеннән шакырайып каткан ипи катысын чыгарып, кызының кулына тоттыра. Әтисе кесәсендә һәр чак ипи кыерчыгы йөртә. Әминәсе ипи катысын ала да, Йөзембикә абыстай янына йөгерә. Әби, кара, әти янына бүген дә куяннар килгән. Алар миңа күчтәнәч биреп җибәргәннәр. Тик күчтәнәчләре суыкта каткан. Тукта, улан, җылытып аша, тамагыңа ярамас дип, Йөзембикә карчык ипи катысын тимер мич кырыена куя. Зимләнкегә ипи исе тарала. Шул кичкенә генә ипи катысыннан Себернең җәһәннәм тишекләрендәге җир асты йортына туган як басуларын, арышларның серкә очырган чакларын искә төшереп, будайларның сабан тургае моңына кыенып үскән чакларын искә төшереп,
икмәк исе тарала. Алар ничек кенә арып кайтсалар да, намазларын калдырмадылар. Землянканың шыршы лапкалары җәелгән җир идәненә тезелешеп басып намаз укыдылар. Габдрахман хәлфә Коръән хафиз иде. Коръәнне яттан белә. Сәгатьләр буе аятлар укый ала. Өйдәгеләр күз яшьләренә чыланып тыңлыйлар. Шулай көн артыннан көн үтә. Айлар, еллар үтә, гомер үтә. Бүген аларны Мифтахетдин, Гөлҗамал һәм Габдрахман белән Камилне траншея күмәргә куйдылар. Кешеләр килгәнен күргәч, ике бүре траншея эченнән атылып чыктылар да, тайга эченә кереп юк булдылар. Аларның тамаклары тук иде. Шуңа күрә килүчеләргә ташланмадылар. Бүреләр аш булмасалар кешеләргә һөҗүм итмиләр. Кемнәрнеңдер траншеяда яткан газизләрен бутарлап, изгәләп, аларның тамаклары туйган. Йырткычлар ашыкканчыга кадәр тайгада чабып йөрерләр дә, ашыккач башка бүреләр белән кушылып, ишәеп тагын килерләр. Әлегә Габдрахман белән Камил, Мифтахетдин белән Гөлҗамал берсе өстенә берсе әрдәнәләп өелгән мәетләр белән шыплап тулган озын траншеяга балчык аталар. Көз көне казып траншея кырыена өеп куелган кызыл-кара балчык таш булып каткан. Аны лом белән казып чукып алырга кирәк. Шул кәз-кәз булып каткан балчыклар бүреләр бутарлаган, шакырайып каткан мәетләр өстенә шакылдап барып төшә. Хәлфә дуга укый. Мөселманына, христианына бер дуга. Бәндәләреңне кичер, Ходаем. Җәннәт ачкычларын, гамәл китапларын уң кулларына тоттыр. Хәер, инде бу бәндәләр гөнаһларын җирдәге тәмухта юып бетергәннәрдер. Аллаһ янына кайткач та, адәм баласы тәмухка кереп, азрак чистарынып чыгарды. Тәмухның төбендә сихерчеләр һәм үз-үзен үтерүчеләр генә калыр икән. Бу кулларың Тәмухның 7нче катында бу дөньяда яшәгәндә үк булдылар. Һәм кытылгысыз, каһәрләнгән язмышларын Себернең үзәкләргә үтәрдәй салкын кышларында тәмамлап, катып, өшеп, ачлыкта, ялангачлыкта, этләрдән дә явызрак сакчылар тарафыннан таланып, бүреләрдән бутарланып, тайга эчендә ятып калдылар. Туганнар каберлеген күмеп бетергәндә инде караңгы төшкән иде. Әллә ниткән, кызгын дисәң кызгын түгел, ниндидер кош тавышы урманны яңгыратты. Кың-кың, кың-кың. Күңелләрдә бу ямьсез аваз шундый да авыр хисләр уятты ки, һәммәсе дә калтыранып киттеләр. Булай да салкыннан арыган, алҗыган тәннәрен, юк, тәннәрен генә түгел, изгәләнеп биткән җаннарын ишетеп, шымырдап башларына бер котышкыч уй килде. Иртәгә кем? Алар бүген исән, әлегә, бу минутта исән. Иртәгә алар өстенә кемнәр шакырайып каткан балчык атар. Алар кайтырга чыккач та, әле ул ямьсез кош тавышы зата барды. Кың-кың, кың-кың. Иртәгә синме? Иртәгә синме? Габдрахман көчкә генә аякларын сөйрәп баручы Гөлҗамал белән Камилне алгарак үткәреп җибәрде дә, Мифтахетдинне җиңеннән тартып туктатты. Азрак арткарак калалы, кардәш, диде. Кардәш, әйдә булай сөйләшәбез. Әгәр бу дөньяны ташлап китсәк, ничек булса да бер-беребезне соңгы юлга затыйк. Бу чокырдан табып алып, юып, кәфенләп, соңгы ахирәт сәфәренә озатыйк. Шулай килешик. Габдрахман абзый, үзем дә шуны уйлап килә идем. Зинһар өчен дип әйтәм, бүреләрдән бутарланып, бу мәрхүмнәр кебек инәсәй буенда тәһарәтсез дә, юылмаганда килеш, ахирәт күлмәген кимичә китмик. Искеләрне юып булса да кәфенлек әзерләргә кирәк. Шулай вәгъдә куештылар. Камил белән Гөлҗамал акрын гына башларын иеп атлыйлар иде. Хатын хәлсезләнеп йыгыла башласа, Камилгә ябыша. Туктап хәлфә белән Мифтахетдинне көтеп алдылар. Камил белән Габдрахман алга уздылар.
Сөйләштегезме? Диде хатын Мифтахетдиннең күзләренә үзенең эшкә баткан, яшьләренә чыланган күзләрен төбәп, гыж-гыж сулап. Нәрсә турында? Дип акрын гына сорап куйды ире. Нәрсә дип? Үзең беләсең инде. Андый-мондый булсак, җирләү турында. Ник бу үләт базында ятып калмабыз лабаса? Берәр җаен табарга кирәк. Шул турда сөйләшергә калдыгыз лабаса. Кит булмаганны ни сөйлисең син, карчык? Яшәргә кирәк, яшәргә тырышырга кирәк. Безне авылда көтеп торучы улыбыз, кызыбыз бар. Әлдә ярый аларны зат алдык. Бу газапларга түзә алмаслар, харап булырлар иде. Факиһә, без үзеңә, без сезне басу капкасы төбендә көтеп торырбыз, әни җәме дип 2 мәртәбә әйтте бит. Өйдә көтәр балаларың булгач яшәргә кирәк. Әйе, Мифтахетдин. Күргә кергәнче мәңге күз алдымнан китмәс. Күлмәгенең җилкәсендәге ямавы сикереп китте. Үкси китте балакаем. Безне соңгы кат күрүен аңлады инде ул, белде. Үсмер кыз булып килә бит. Гәрәй генә берни аңламый. Анысының акылы яшь шул әле. Ярар, аңламавы ару. Әти белән әни кайталар дип куанып, сөенеп яшәсен балакаем. Бәхете булсын. Син әйтәм, син миңа җавап бирмәдең. Хәлфә белән шул турда сөйләшергә дип артта калдыгыз лабаса дип, янәдән кабатлады Гөлҗамал. Сөйләштек. Шул турда сөйләштек. Ә син кайдан белдең аны? Әйтмәгән идем бит. Әйтмәсәң соң, үзең дә чамалыйсың булыр. Мин озак тормаячакмын. Минем аяк атлар хәлемдә юк. Карале, Мифтахетдин, мин теге иске алсу күлмәгемне сүтеп, юып, кәфенлек кебек әйбер тегеп куйган идем. 40 ямаулы инде, шулай да ярар. Ахирәт күлмәге кимичә булмас. Аннары соңы мин үлгәч, барлык йолаларына туры китереп, Йөзембикә абыстайга укыт яме дип, гыжылдап сулап бара алмыйча туктап калды. Аның күкрәгеннән тишек гармун күрегеннән чыккан кебек әллә ниткән гыжылдау авазы чыга иде. Мифтахетдин хатынын куенына алып, күкрәгенә кысты. Эй, Гөлҗамал бәгърем, шундый тормыш турында хыялландыкмы ни соң без? Безнең балаларны ятим итүче бу бәндәләрне Аллаһ кичермәс. Аларны ничек җир күтәреп тора икән? Мифтахетдин битен хатынының йөзенә терәде. Гөлҗамалның күзеннән мөлдер яшьләр агып торган хатынның бите ут кебек кайнар иде. Ут булып янасың, карчык. Утлар булып янасың. Жарың бик зур. Үпкәң кабарган күрәсең. Сулыш алуларың бик авыр. Язмыштан узмыш юк, Мифтахетдин. Себергә килгәнче авылдагы тормышыбыз ифратта матур булды. Аллаһка мең шөкер. Какмадың, сукмадың. Кайнатам, кайнанам да дөнья бәһәсе кешеләр иде. Урыннары җәннәттә булсын. Бигрәк иртәгүр ияләре булдылар. Инде мин андый-мондый булсам, васиятем шул. Исән мин өйгә кайтып өйләнә калсаң, балаларымны, ятимнәремне рәнҗетә күрмә. Өйләнмичә торма. Өйлән, син әйтәм. Ялгыз иргә яшәүләре бик авыр ул, Мифтахетдин. Тик хатының уланнарымны рәнҗетмәсен. Бигрәк тә гәрәемне саклый күр. Факиһәм исәйгән инде, калкынган. Ул кайым бигрәк кызганыч. Бәгыркәем, апайсы йөгереп кире килгәндә аңа ияреп чапмады. Бер урында таптанып тик басып торды. Әгәр килгән булса, соңгы тапкыр кысып кышкан, битләреннән шашып үпкән булыр идем. Мәңге гүргә кергәнче истә калырлык итеп, онытылмаслык итеп. Инде киткәннәренә күпме булды. Төннәрен сабыйларымны уйлап өзгәләнеп ятам. Кайчагында ниләргә генә кайтарып җибәрдем соң? Яныбызда булсалар тынычрак булыр идек дип тә уйлыйм. Бүген мәетләрне күмгәндә үзең күрдең. Алар арасында күпме бала бар иде. Кәзле каткан балчыкларны кемнәрнеңдер газизләренең шакрайып каткан гәүдәләре өстенә атканда,
Әле ярый нарасыларыбызны илгә заттык дип сөендем. Гәрәем безне соңгы кат күрүен белмәде. Илгә кайтып туйганчы ипи ашармын дип сөенә кайтып китте балакаем. Акылы яшь иде шул баламның. Әле акылы утырмаган иде дип яңа баштан кабатлады. Икенче көнне дүртесендә яңа кабер траншея казырга билгеләделәр. Тик өчесе генә бара алды. Гөлҗамал ут янып, урыныннан да тора алмыйча землянкедә ятып калды. Ул саташа иде. Улым, Гәрәй, җиткерәсең балам, мә, кәҗә сөте эчеп җибәр әле. Кәҗә сөте җиткерүдән файдалы. Үпкән кабара күрмәсен. Кил әле балам. Куеныма алып тирбәтим дип, ике кулын күкрәгенә кушырып, күкрәк баласын йоклаткан кебек бишек җырын көйли иде. Әлли бәлли бәү, әлли бәлли бәү, улым үсәрдәү, улым үсәрдәү, әлли бәлли бәү, әлли бәлли бәү. Йөзембикә карчык Гөлҗамалның чатна беткән иреннәренә су тиереп, сулы тастымалны маңгайына куеп, һәр даим алыштырып торды. Үләннәр кайнатып эчерде. Үзе күз яшьләрен агыза-агыза Ясин укыды. Улым, улым Гәрәй дип изгәләнде хатын. Кая киттең? Кил, улым. Куенымда гына ятып тор инде. Мин бит сине шундый сагындым. Менә битең төшеп калган лабаса. Тегәрҗе безелгәнме? Мә, улым, битеңне муеныңа эләле. Ул сине җин зәхмәтеннән, бәла-казалардан саклап торыр. Апайыңнан аерылып кала күрмә, балам. Адашырсың. Кая чабасың инде? Карурманда ялгыз каласың. Апайың поезга утырды бит. Каласың, улым. Гәрәй, балам. Шунда Гөлҗамал өзелде. Күзләреннән ябык йөзендә эз калдырып, яшьләре агып төште. Ләкин улын чакырып ялваруы һәм апаңнан аерылып кала күрмә, балам, карурманда ялгыз каласың дип изгәләнүе кара күзләрендә, ачык калган кара күзләрендә катып калды. Йөзембикә карчык Гөлҗамалның күзләрен йомдырып, Мифтахетдиннәр траншея казып бетереп кайтканчы, Гөлҗамалның җәсәде янында тәбәрәк Ясин укып утырды. Үлемнең ни икәнен белмәгән 4 яшьлек Әминә: "Әбием, апай йоклый? Апайны уят, үлән чәй эчәрбез" дип текелдәде. Мифтахетдиннәр казыган траншея кабергә салыначак беренче мәет Гөлҗамал буласы иде. Ләкин Газраил Иван кесәсенә Йөзембикә карчыкның зөбәрҗәт ташлы алкалары эләккәч, Габдрахманга карата азрак мәрхәмәтлерәк иде. "Гражданин начальник", диде хәлфә, "минем дучканың бабушкасы умерла. Разрешите похоронить тайге. После работы ночью похороним." Иван чыгынкы зәңгәр очлы күзләре белән тишеп керердәй булып Габдрахманга текәлде. Әллә хәлфәнең ялварулы яшьле күзләре тәэсир итте, әллә кәефенең ару чагы иде. Әгәр ул аракы махмырыннан соң булса, аның янына килә торган булмый. Яраланган җанвардан ким түгел, кабып йотарга әзер тора. "Ярар", диде. "Кеше күрмәгәндә төнлә күмәрсез. Караны, кеше кара күрмәгәндә" дип, оятсыз итеп сүгенеп куйды. "Каждую падаль хоронить в тайге места не хватит." Шулай диде. Кеше димәде. Падаль диде. Бу сүзләр белән хәлфәне үтерде. Җанын изде. Шулай да хәлфә Гөлҗамалны күмәргә рөхсәт алды. Мөселманнар мәетне кояш баеганчы җирләргә тиеш. Ләкин бу мөмкинлек булуда алар өчен бәхет иде. Йөзембикә абыстай белән Зөһрә кар иретеп, кар суында мәет юдылар. Хатынны 90 ямаулы, тузган, ләкин чиста итеп юылган, кәфенлек итеп тегеп куелган күлмәк искеләренә төреп, ахирәт күлмәге кидерделәр. Алар бу эш белән мәшгуль булган арада 100 яшәр эрбет агачы төбенә ломнар, кәйләләр белән вата-вата
Габдрахман, Мифтахетдин һәм Камил кабер казыдылар. Аларга Балташтан китерелгән мәктәп директоры Әсманың ире кушылды. Мөселманнарның барлык гырыф-гадәтләрен үтәп җирләделәр Гөлҗамалны, Мифтахетдиннең гомер иткән газиз хатынын. Габдрахман хәлфә җиренә җиткереп, бөтен мөселман йолаларына туры китереп, якын туганына әйләнгән Гөлҗамалны, Әминәсенең кендек әбисен җир-ана куенына тапшырырга булышты. Мифтахетдин исә кола җитмәслек ирбет агачының юан кәүсәсенә Зарипова Гөлҗамал Галләм кызы дип, үткен пычак очы белән уеп язып куйды. Мондагы вәхшилекнең шаһиты булган 100 яшәр ирбет агачының йөрәк ярасы булып, аннан агып чыккан гәрәбә төсендәге сагыз, Мифтахетдин уйган Гөлҗамал исеме өстенә агып төшеп, күз яшенә әйләнеп катып калды. Бер айдан соң Габдрахман Мифтахетдинне дә хатыны янына илтеп, ирбет агачы төбенә җирләде. Һәм аның исемен дә шул ук агачның кәүсәсенә уеп язды. Ирбет агачының сагызы янә агып чыгып, Гөлҗамал сүзе өстенә күз яшедәй катып калган. Ахакта янып торган тамчы өстенә төшеп, 2 тамчы күз яшедәй бирегеп калды. Шулай итеп, Әминәнең кендек әбисе Гөлҗамал 32 яшендә Сибир тайгаларында газапланып, интегеп, салкыннарда каты бешеп, 2 баласын ятим калдырып, мәңгелеккә китеп барды. Яшел чыршылар, карагачлар, Сибирнең төнге ачы җилләрендә тирбәлә, инде бу дөньядан бихәбәр булган Гөлҗамалга, Ялантау болыннарында кылыннар кебек чабып, әбисе салган хуш исле ипине туйганча ашармын дип илгә кайтып киткән улы Гәрәй турында сөйләмәкче булдылар. Тик Гөлҗамал аларны ишетмәде. Аның җаны инде ялгыз калган ана аккош кебек балаларын эзләп, туган якларына кайтып киткән иде. Ул савышның үй түбәләренә кадәр кар баскан әти-әнисенең иске йорт тәрәзәсеннән карап, балаларын күзләде. Тик улын күрә алмады. Сәкенең бер читендә карт әти-әнисе кырыенда Кырама юрганга төренеп кызы Факиһә йоклап ята. Улы Гәрәйе кайда? Гөлҗамалның җаны тавыш-тынсыз гына ахылдап, сулкылдап күккә ашты. Кайда син, балам, дип сулкылдады аккош. Җавап бирче миңа. Үзгәләнеп, сине эзләп, кышкы салкыннарда җаны ялгыз аккошка әйләнеп, улын эзләп туган якларына кайткан әниеңә җавап бир, балам. Я Раббым, сез бит безне басу капкасы төбендә көтәрбез дигән идегез. Эй, хәтер диген инде син. Апайсыннан башка ниләргә генә шушы салкында бер үзе басу капкасы янына чыгып киткән сабый. Сагынгандыр. Үзәкләре өзелеп сагынгандыр безне. Шуңа күрә әти-әниләренең кайтканын күреп, әби бабасыннан, апайсыннан иң беренче булып сөенче алыйм дип, басу капкасы янына чыгып киткәндер. Аккош әрни-әрни ахылдап, басу капкасына таба очты. Тик улын таба алмады. Бары тик буран, ачы җилләр генә кемнедер эзләгәндәй дулый-дулый дөньяны тузгыта иде. Кыш көне безнең якларда аккош очмый дисезме? Оча икән. Нарасыен югалткан ана җаны кышкы бураннарда да, көзге ачы җилләрдә дә баласын эзләп йөри икән. Мәрхүм Гөлҗамалның Сибирдә ачлыктан, ялангачлыктан интегеп, газапланып, бу каһәрләнгән дөньяны ташлап киткән җаны ялгыз аккошка әйләнеп сабыйларын эзләп оча. Канат тавышлары да ишетелми. Тик ачыргаланып, җанына урын таба алмыйча очып йөри икән. Улым, балам, кайда син, Гәрәй? Туган якларга кайткач, тамагың туйганчы рәхәтләнеп авызыңны тутырып ипи ашадыңмы, балам? Кайда син, балам? Җавап бир, Гәрәй! Мәрхүм Гөлҗамалның җаны йөрәк өзгеч авазлар чыгарып, аккошлар, киек казлар юлыннан балаларын эзләп, Сибир урманнары, диңгез таулар өстеннән очып кайтып,
туган авылы савыш өстендә бәргәләнә. Балам! Гәрәй! Йөзембикә абыстайның үзләре белән бер землянкада яшәүе Габдрахман хәлфә гаиләсе өчен үзенә күрә бер бәхет булды. Бу абыстай әйтерсең барлык татар хатын-кызларының сабырлыгын, чисталыгын, зирәклеген, уңганлыгын үзенә туплаган. Авыр эштән üzülеп, ачлыкка, ялангачлыкка түзә алмыйча тәмам төшенкелеккә бирелгән чагында үзенең тыныч, салмак тавышы белән күгәрчен кебек гөрләп, янәшә тирәдәгеләрне юата. Үзенә ничек кенә авыр булмасын, йөзенә сабыр елмаю галәмәте чыгарып, бәпкәмчү, аз гына түз. Авырлык артыннан җиңеллек килми калмый ул. Тормыш гел карадан гына тормый. Алда якты көннәр дә күп булыр. Күрәсеңме, Әминәбез нинди сау сәламәт булып үсеп килә. Сабыр канатларыгыз сынмасын, уланнар. Пәйгамбәребез авыр сабырлы булган. Аллаһ сабырлыкны ярата дип, гаиләдәгеләрнең күңелен күтәрә. Чынлап та, Әминә инде 5 яшен тутырган. Карлыгач кебек кара күзле, озын кара кирпекле кыз, землянкеләрен үзенең чыркылдап көлүе, шуклыгы белән эштән арып талып кайткан әти-әнисенең барлык кайгы хәсрәтләрен оныттыра кебек. Ә абыйсы Рәшит өчен ул бер курчак кебек. Инде 10 яше тулган түгәрәк йөзле малай, сеңлесенә ул бу булмасын дип кызчыкны күз уңыннан ычкындырмый. Мифтахетдин белән Гөлҗамалның искә алу ашларын уздырдылар. Габдрахман хәлфә белән Йөзембикә абыстай җиренә җиткереп, барлык шартларына туры китереп, мәрхүмнәрне искә алдылар. Соңгы чилеп эшле җир кебек кара ипи кисәкләрен өстәлгә куеп, Йөзембикә карчык җыеп киптергән әллә ниткән хуш исле чәйләр эчеп, мәрхүмнәр рухына багышлап Коръән укыдылар, дуга кылдылар. Себергә бергә бер вагонда килгән мөселманнар бер гаилә кебек бер-берсенең хәсрәтләрен, юк-бар сөенечләрен уртаклашып яшәделәр. Тик аларның да инде бик азы калып бара иде. Бер көнне Йөзембикә карчык безгә Мифтахетдиннәр землянкасына күчәргә кирәк диде. Чөнки Рәшит тә исә иде. Камил инде җиткән җегет булды. Шуңа күрә алар землянкасына күченү мәслихәт булыр. Бу турыда хәлфә үзе дә уйлап йөри иде. Шуңа күрә бүген мәрхүм Мифтахетдиннәрне алыштырырга Татарстаннан яңа килгән мәхбүсләргә үзләренең җир асты йортларына күченеп килергә тәкъдим итте. Бу яшьләр Габдрахманнар килгәч тә торган озын, 4 катлы сәндерәләр тезелгән, ашык-пошык кына такталардан каккалап-суккалап корылган баракта урнашканнар иде. Улым, анда кыш чыга алмассың. Хатының да яшь кызлар кебек күренә. Җир асты йорты булсын, идәне җир булсын. Барыбер үз пычмагың була инде ул. Әле ул баракларда чаршау мазар корырга да рөхсәт итмиләр. Мин гаиләм белән 2 ай яшәп карадым. Әле ярый теләгән кешегә землянка казып кирергә рөхсәт бирделәр. Мин илгә кайтып киткәннәр землянкасына күчәм. Ә сез минекенә күченегез дигәч, яшьләр тыннары көннәре бетеп сөенделәр. Һәм шул көнне үк Габдрахманнар землянкасына күчеп килергә булдылар. Рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт, агай. Тик бу кыз минем хатыным түгел, минем сеңлем, диде егет. Булар абыйлы сеңелле райком секретаре балалары булып, әтиләрен төрмәдә Англия шпионы дип гаепләп атып үтергәннәр. Йөрәк авырулы әниләре шул кайгыдан үлгән, ә балаларын Себергә сөргәннәр. Шулай итеп гаиләләре таркалган, клуб хәтле зур йортларыннан мәктәп ясаганнар. Абыйсы озын буйлы, киң җилкәле 20 яшьлек егет Казанда университетта укыган, ә сеңлесе тал чыбыгы кебек сылу гәүдәле, аксыл чәчле, зәп-зәңгәр күзле, ак йөзле, әле балалыгы да чыгып бетмәгән Зәйнәп, быел мәктәпне тәмамлап, Казанга университетка керергә, мөгаллимә булырга җыенып йөргән җирдән, көтмәгәндә, уйламаганда, шушы кеше шанмаслык хәл килеп чыккан. Ничек инде укымышлы, уңган булган әтиләре Англия шпионы булсын ди. Ләкин алданрак кулга алынып төрмәдә утырган райкомның 3нче секретаре сорау алганда:
Без беренче секретарь Вәкил Әхмәтов белән бергә Россиягә каршы шпионлык иттек, секретлы документларны әзерләп Англиядан килгән агентка тапшырып тордык дип күрсәткән. Икенче көнне әтиләрен караңгы төндә кара машинага утыртып алып чыгып киткәннәр. Шул китүдән кайтмаган. Казан төрмәсендә хөкем ителеп, 3 көн эчендә атканнар. Шул хәлне ишеткәч, әни сыгылып кына төште. Инфаркт диделәр дип сөйләде Усман. Ә Зәйнәпнең күзләреннән туктаусыз яшь агып тора иде. Ул әледән-әле кулларын иреннәренә тидереп, алсу иреннәрен очлайтып уч төбенә өреп ала. Габдрахман сулкылдап елап торган кыз янына килде дә, аның кулларын үзенең учларына алып аптырап калды. Зәйнәпнең уч төпләре шиләнгән, тиресе туналып бетеп, яралары сөягенә хәтле төшкән иде. «Эй, бала, бала!» диде Габдрахман, үзе дә сизмәстән кызны куенына алып. «Хараплар иткәнсең бит кулларыңны, бетергәнсең бит. Инде нишләрсең?» Шунда ялгызы калган Нәфисәсе исенә килеп төште. Күзләренә яшь җыелды. «Кайларда гына йөрисең икән син, балам? Исәнме икән син, юкмы? Сабыйлыктан яңа чыгып килүче шушы кыз бала кебек син дә кайдадыр интегеп йөрисеңме? Әллә сине Солтангәрәй эзләп табып, тормыш корып, матур гына яшәп ятасызмы? Кара инде син бу кыз балага. Әти-әниләренең кадерле балалары лабаса булар. Нишләде бу дөнья? Нинди хәлләргә төшердең син адәмнәреңне?» «Кызым», диде Габдрахман, «менә бүген абыең белән безнең землянкәгә килегез әле сез. Анда Йөзембикә абыстай әллә ниткән үләннәр җыеп дарулар ясый. Бик күп кешеләр берәр җирләре авыртса, безгә киләләр. Кайтканда кая барырга икәнен күрсәтермен. Кичкә әйберләрегезне алып безгә килегез. Шунда торып та калырсыз. Бу кулың белән син бүген эшли алмассың. Планыгыз да тулмагандыр. Шулай беренче көннәрдә ияләнмәгән килеш бик авыр инде ул», дип, улы Камил янына китте. Үлгәннәр урынына яңа тоткыннарны китергәннәр. Япь-яшь кыз бала, абыйсы 20 яшьлек студент егет, райком секретаре балалары. Әтиләрен атканнар. Әниләре шул хәсрәттән егылып үлгән. Кызның кулы шиләнеп беткән, бияләе юк дип авыр сулап пиласына ябышты. «Әти, минем уч төбе күнгә әйләнгән инде. Миңа бер ни булмас. Үз бияләемне илтеп бирим», диде Камил әтисенең күзләренә карап. «Илт», диде Габдрахман. «Әле безнең тотылмаган берәр пар бияләебез бар. Баланың кулы шишти беткән. Караплар гына иткән кулын». Камил сакчылар юкмы дип як-ягына каранып алды да, яңалар янына китте. «Әссәламу галәйкүм, кардәшләр», дип, егет белән кул биреп күреште. «Камил булам мин. Камил атлы». «Ә мин Усман», диде киң җилкәле, озын буйлы егет. «Монысы минем сеңлем Зәйнәп». Камил кызга күтәрелеп карады да, әйтәсе сүзен әйтә алмыйча тотлыгып туктап калды. Кызның моң, хәсрәт тулы зәңгәр күзләренә кереп адашты егет. Әйтерсең, аяк астында җир булды. Тайганың шыршы, эрбет агачлары өстенә авардай булды. Көч хәл белән генә үзен кулга алып, кызга карап, елмаеп, бияләйләрен сузды. «Мәгез, кулыгызга киегез. Каялы кулыңны күрсәт», дип, рөхсәт тә сорап тормыйча, кызның кулларын учларына алды. «Ай-ай!» Ул Зәйнәпнең мөлдерәп яшьләре агып торган күзләренә карады. Кызның кара кирпекләр белән урап алынган зур зәңгәр күзләрендә бетмәс төкәнмәс газап, гаҗизлек һәм сафлык иде. «Сиңа бүген урман кисәргә ярамый, Зәйнәп. Кара син бу кулларыңны. Җәрәхәте сөягенә кадәр төшкән бит. Ничек түздең син? Ничекләр генә бу газапларга түзә алдың? Нигә бияләй бирмәделәрме?» «Юк, әлегә бияләйләр бетте диделәр. Яңа партия килгәнче булмаячак диделәр», дип, кыз өчен абыйсы җавап бирде. «План тутыра алмыйбыз. Зәйнәп мондый авыр эшкә өйрәнмәгән. Бу эш 16 яшьлек кыз балага түгел, безнең кебек егетләр өчен дә авыр», дип уфтанып куйды Усман. Камилнең 17 яшенә чыккан. Беренче тапкыр кызлар кулын тотып караган.
Кызның зәңгәр күзләренә кереп адашкан егетнең Зәйнәпкә булышасы килеп йөрәге дулап типте. Әле беренче тапкыр күргән бу гүзәлнең бөтен авыруларын үзенә алырга теләгәндәй. Сез сакчылар күргәндә эшләгән булып кыланыгыз. Тик кенә басып торсагыз, Алла сакласын. Алар үз хезмәтләрен яхшы беләләр. Әллә нинди этлекләр уйлап чыгарырлар. Мин әти белән киңәшеп карыйм әле дип, хәлфә ягына таба атлады. Шул минутта Камилнең тормышы асты-өскә килде. Йөрәге болыннарда чабып йөргән яшь кылын йөрәге кебек тибә. Җанын тәнен моңарчы татымаган әллә нинди ләззәтле татлы хис чолгап алган. Беренче тапкыр шундый матур булып күренгән тайга, ылы сисләре бөркелеп торган урман, теплушкада иссегә, суга интегеп килгән тоткыннарга башта җәннәт булып тоелган Себер урманы, соңыннан кеше җитмәслек газаплы, ачлы-туклы тормыш, үзәкләргә үтеп каннарны эчүче ширкиләр белән тәмухка әйләнгән урман бүген Камилгә шундый да матур, гүзәл булып күренде ки, әйтерсең мускулларын зеңгелдәтеп тарттырып, инде өзелергә торган буыннарын авыр хезмәттән тимергә әйләндереп урман кисәсе юк. Үзләрен күтәреп күккә карады егет. Зәйнәп күзләре кебек зәп-зәңгәр күк йөзендә сирәк-мирәк кенә болыт мендәрләре йөзеп йөри. Енисей елгасы өстендә каядыр чакырып, әллә кемнедер чакырыпмы, өзелеп-өзелеп акчарлаклар кычкыра. Өздереп-өздереп кошлар сайрый. Туктале, бу кошлар элек тә сайрагандыр бит. Тик егет аларны ишетмәгән. Ул бары тик шарш-шыр итеп яңгыраган пила тавышын һәм тук-тук дип көннәр буе тукылдаган балта тавышларын гына ишетә иде. Тайганы яңгыратып гел бер төрле аваз килә. Шарш-шыр, шарш-шыр, тук-тук, тук-тук. Башта бер үк сүзләр кабатлана. План, план, ипи, ипи, план, план, паёк, паёк. Дөньяда тагын әллә нинди хисләр бар икән бит. Дөньяда зәңгәр күзле, тал чыбыгы кебек кенә зифа буйлы Зәйнәп исемле кыз яшәп яткан. Камил шуны белмәгән. Шул чибәр кыз белән танышу өчен Себергә кадәр килеп, шушы җәһәннәм утын үтү кирәк булды микәнни? Ничек инде бер гаепсез Зәйнәпнең йомшак нәфис кулларына пычкы пила, балта тоттырырга була? Камил беләүләнеп шомарып беткән уч төбендә әле дә Зәйнәпнең йомшак, шиләнеп беткән нәфис кулларының җылысын тоя. Һәм күк йөзе кебек зәңгәр, күл шикелле төпсез күз карашын. Бу караш егетнең күзләренә төбәлгән. Гаҗизләнеп, нидер өмет итеп, ярдәм көтеп, аптырап төбәлгән караш. Камил әтисе янына килеп җитте дә пиласына тотынды. Бияләйләрне бирдеңме? Дип сорады әтисе. Әйәти, ләкин аның кулларын бияләй генә коткара алмас. Җәрәхәте сөягенә кадәр төшкән ләбаса. Япь-яшь кыз бала, күп булса 16-дадыр. Әти исән кала алмас ул кыз дип, Камил җин ачулары белән пиласын тарта башлады. Үзенә таба тарта да, бар көченә әтисенә таба этә. Әйтерсең лә инде көне буе эшләп арыган, сулкылдап сызлап торган беләкләренә җиһанның әллә нинди көчләре әйләнеп кайтты. Егетнең күңелендә моңарчы бер кайчанда татымаган хисләр уянып, җанын алгысытты. Нәрсә үзгәрде? Ни булды дөньяга? Әнә инде кояш та сопкылар артына төшеп бара. Шәфәк кан төсенә кереп алланып тора. Әллә ниләр булыр кебек. Дөнья үзгәрер, гаделсезлекләр, бу кадәр кансызлыклар бетәр. Ничек инде шул нәфис куллар ирләр эшли алмаслык авыр эштә тупасланырга тиеш? Аның апасы Нәфисә дә шундый авыр эшләрдә этләнә микән? Ул да шулай эт типкесендә яши микән? Ул да кемнәндер ярдәм көтеп, үзгәләнеп, күзләреннән яшьләрен агызып Худайга ялвара микән? Караңгы төште. Акрынлап кына пычкы пила тавышлары тына башлады. Тик сирәк-мирәк кенә кайдадыр пиланың көчәнеп гыжылдаганы ишетелә. Бу инде соңгы көннәрен яшәүче, тәмам хәлсезләнгән тоткынның җаны тәненнән чыга алмыйча, соңгы көчен җыеп тартышып гыжылдавы. Тагын аз гына пиланы тартсам, план тула, паёкны кисмиләр. Чыжгыж, чыжгыж, аз гына.
Шүт кенә. План. Байок. Тоткыннарның жаннары тартыша. Яшисе иде. Яшисе килә. Яз җитте бит. Зәмһәрир кышларны үткәреп җибәрдек. Дөньяны үзенең нурларына төреп, тайгага яз килә. Тайгада озак яши торгач, тоткыннар үз хәлләренә яләшә төшәләр. Алар сакчылар күрмәгәндә кисеп турап куйган утыннарын Енисей буеннан кире ташып, үз әрдәнәләренә өеп куялар да, шулай итеп план тутыралар. Тик сак булырга кирәк. Бу эшне бары тик бер-береңә ярдәм итешеп кенә эшләп була. Габдрахман белән Камил дә берничә тапкыр шулай планнарын тутырдылар. Ипи паёкларын саклап калдылар. Менә бүгенге нормалары да тулды. Этен җитәкләп килгән сакчы әрдәнәләп игән юан агачларны үлчәде дә, урта гыемгә ияргә әмер бирде. Һәм тайга эшенә кешәнә пила тартып азапланган мәхбүсләр ягына кереп китте. Габдрахман белән Камил тигезләп киселгән бүрәнәләрне ике башыннан тоттылар да, Енисей буена түгел, ширешә пила тарткан Зәйнәпләр ягына юнәлделәр. Агачларны чамалап планга җитәрлек итеп ташып бетергәч, калганын апчакка ташыдылар. Сакчы кире әйләнеп килгәндә, соңгы агачны Енисей ягына илтә баралар иде. Аллага шөкер, сизмәде, диде Габдрахман куанып. Бу балаларга булышмый булмас. Бетәр булар. Мөселман кардәшләр бит. Бер-беребезгә булышып кына бу мәхшәрдән кутыла алачакбыз. Әйдә, яңалар белән бергә кайтыйк әле. Әнә кискән агачларын тапшырып кайтырга җыеналар. Алар килеп җиткәндә Усман белән Зәйнәп бараклар ягына таба китеп баралар иде. Габдрахман белән Камилне күреп көтеп алдылар. Рәхмәт сезгә, диде Усман. Аллаһының рәхмәте булсын. Сез безне бүген коткардыгыз. Алайса, сеңелкәш бөтенләй бетәшкән иде. Зәйнәп уялып кына күзләрен күтәреп Камилгә дәште. Рәхмәт, Камил. Бик зур рәхмәт сиңа. Әтиеңә дә рәхмәт. Кызның тавышы тыйнак кына, оялчан гына иде. Дәүс, диде Камил Нәфисә апасына охшатып. Апасы Камилнең рәхмәт әйтүенә шаярып, гел Дәүс энем дип малайның башыннан сыйпап куяр иде. Аннан соң күкрәгенә кысып сөяр иде. Камилнең дә бу кызны кочагына алып иркәлисе, шигә турылары бидрәләнеп торган аксыл чәчләренә иреннәрен тидерәсе килде. Яралары шиләнеп торган учларын кулларына алып, җылы тынын өреп, яраларының авыртуын киметәсе килде. Ләкин Дәүс дигән сүздән башка берни әйтә алмады. Дәүс имеш, мыскыл иткән кебегрәк килеп чыкты дип күңеле талкынды. Менә тиздән алар ике тарафка китәчәкләр. Зәйнәпләр шыксыз бараклар ягына, Камилләр үзләренең землянкесенә таба. Егетнең бу кыздан бер генә секундка да аерыласы килми иде. Ул моны бүтән җаны тәне белән, моңарчы булмаган күңел талпынуы белән тели. Үзенең бу халәтен аңлый алмый аптыраудан гаҗиз. Сүзсез генә озак бардылар. Аерылышыр вакыт җиткәч, Габдрахман Усманга дәште. Әнә күрәсезме? Менә бу яктан барганда, уң яктан 6нчы землянка безнеке булыр. Әйбер-сәйберләрегезне алып килегез. Безнең землянкага күчәрсез, дип кабатлады. Зәйнәп кызым, Йөзембик апаң учларыңны майлар. Шифалы үлән чәйләре эшерер. Җылы сүзе белән, дугалары белән әрнүле җаннарыгызны дәвалар. Бер дә кайгырмагыз, инде язларны күрдек, Аллага шөкер. Кышын югалтуларыбыз шиксез күп булды. Улым Камил, яшьләрне каршы алырсың дип, үзләре кайтасы сукмакка юнәлде. Ярар әти, каршы алырмын, диде Камил, йөрәгенең дөпелдәве үзенә ишетелеп. Килегез, Усман, бергә җиңелрәк булыр дип, әтисе артыннан атлады. Аллакаем, менә бит нинди бәхет. Бу аксыл чәчле, тирән күлдәй зәңгәр күзле гүзәл аларның күршесендә генә торачак. Һәм Камил аны көн саен күрәчәк. Нәрсә булды бу дөньяга? Көне буе пила тартып, балта белән чыршы ботакларын чабып, скрипка кылы кебек тартылып торган беләк мускуллары да сызлавыннан туктаган кебек булды. Ләкин йөрәге кысылып сызлый иде. Тик бу сулкылдау сызлау икенче төрле.
Бүтін тәнгә әллә ниткән ләззәтле, татлы хис, рәхәтлек тарата торган сулкылдау. Камил азрак атлагач, яшьләр киткән озын бараклар ягына таба борылып, ничектер үзеннән үзе ихтыярсыздан кыз киткән якка әйләнеп карады. Менә хикмәт. Зәйнәп тә әллә Камилнең йөрәк тибешен ишетеп, әллә болай гына туктап борылды. Уңайсызланып кына кул булгап, тиз арада юлын дәвам итте. Беренче мәхәббәт. Нинди мөкатдәс саф хис син. Кайда гына булма, нинди генә авыр хәлләргә калма. Син барыбер гашыйкларны эзләп табасың да. Утлы, ләкин гаҗәп ләззәтле ялкыныңда яндырасың. Йөрәкләрне җилкетәсең. Сигәнең атлап үткән сукмаклар да сиңа шундый якын булып тоела. Исемен Зәйнәп диде. Зәйнәп Банудыр инде. Камилнең күңелендә Ялантау чишмәсе буендагы уенда егетләрнең тальян тартып җырлаулары яңгырады. Ал Зәйнәбем, гөл Зәйнәбем, рәхәт үтсен җәйләрең. Бу җырга чутылдап сандугачлар кушыла, һәм шилтер-шилтер чишмә тавышы да шул ук җырны җырлый кебек. Юк, әле ул малай чагында җырны да тальян гармун тавышында аңларлык хәлдә булмаган икән. Ул бу көйләрне, җырның сүзләрен колагы белән ишеткән, йөрәге аша үткәрә алмаган. Менә бүген чишмә буендагы ул җырлы биюле уеннар күңелендә янә яңарып, җанын айкадылар. Ул үзенең туган авылы Алансуда имеш. Көч хәл белән кичке эшләрне бетереп, шәфәкне алландырып, кыйгасар басуы өстен кызгыл талсу төскә манып, кояш байыганын көтә. Дилбегә буе озын көнне үткәрә алмыйча тилмерә. Аруга кия торган киемнәрен киеп, чишмә буена кичке уенга төшәргә җыена. Чишмә буена Зәйнәп тә төшәр микән? Беренче тапкыр Себер тайгасында күргән сылу Зәйнәпне күңеле белән Алансуның сандугач моңына күмелеп җырлый-җырлый яккан Ялантау чишмәсе буена кайтарды да куйды Камил. Әнә Зәйнәп Нәфисә апасы кебек читекләрен, күкрәк турларына кайып-кайып канәфер чәчәкләре чигелгән алъяпкыч, бал итәкле күлмәкләрен киеп, алмалы киянтәсенә чиләкләрен асып, чулпыларын чыңлатып чишмә буена төшеп килә. Камил аның читекләре җырлавында ишетә кебек. Әтисенең «Улым, әйдә ашарга барып килик» дигән тавышына айнып китте. Шунда гына ачлыктан күкрәк астының сулкылдап авыртуын сизде. Юк икән бит. Алансуда юк икән. Җырлый-җырлый ягып яткан Ялантау чишмәсе дә, Ялантауга кунган ай да юк икән. Алмалы киянтәләренә чиләкләрен асып, читекләрен җырлатып суга баручы Зәйнәп Бану да юк. Өстеңә ишелеп торган сөңге кебек башларын зәңгәр күккә терәп үскән, үзләренең гаскәр кебек кырыласын көтеп торган 100 яшәр чыршы эрбет агачлары гына бар икән. Ачлы-туклы тәмам хәлдән таеп, интегеп, этләрдән таланып, сакчыларның катлы-катлы итеп сүгенүләрен ишетеп, мылтык түтәләре белән кай җиреңә туры килсә шунда оруларын, шул этләр каршында тезләнеп басып торучы ләгънәт төшкән катаржаннар тормышы бар икән. Һәм авыр эштән уч төпләре сөягенә кадәр суелып кергән, кулының авыртуына түзә алмыйча, тавышсыз-тынсыз гына сулкылдап елап торган төпсез зәңгәр күзле сылу Зәйнәп Бану бар икән. Җир йөзендә Себер тайгаларына икесе дә Татарстаннан килеп, туган якларыннан айырып куылып китерелгән, интегә-интегә урман кисүче 2 яшь йөрәк бар икән. Һәм алар үз ихтыярларыннан башка мәхәббәтләрен эзләп килгәннәр икән. Камил әнисе Зөһрә янына барып ашап-эчеп алгач, үзләренең землянкеләренә кайтты да, тизрәк яңаларны каршы алырга чыгып китте. Инде караңгы төшкән, пила тавышлары да, балта белән ботак чапкан тавышлар да ишетелми. Тик дөнья бетереп кошлар сайравы, урман эченнән мәче башлы ябалакның ара-тирә ухылдап куюы, нәрсәнеңдер тукылдавы йөрәкләргә бер рәхәтлек биреп ишетелеп тора. Күк гөмбәзе йолдызлар белән тулган. Тулган ай
үзенең аксыл зәңгәр су нурлары белән төнге тайганы коендыра. Чыршылар ай нурларында әллә нинди әкияти бер кыяфәткә кереп, йолдызлы күккә карап уйга чумганнар. Камил акрын гына атлап, кырый-кырыйлары йомшак мүк белән капланган сукмак буйлап китте. Сукмак шул кадәр йомшак, һава күкрәк тутырып суларлык чиста, бөтен җирдә ылы сыйсы аңкый. Ай нурында акрын гына үзенә таба атлап килүче яшьләр күренде. Киң җилкәле абыйсы янында Зәйнәп кичкенә генә булып, балалар кебек кенә булып күренә. Бер учка сыярлык нечкә билле бу кыз булан баласы кебек сылу иде. Камил аларны үзләренең зимләнкеләренә алып керде. Әлә ниләре эштән кайтмаган. Ул иң соңыннан гына арып-талып, тәмам эштән чыгып кайта да, намазларын укып алгач, тапчанга барып ята. Бер кайчан да зарланмый. Бары тик үзенә килеп сарылган Әминәсен кочагына алып, "Эй, балакаем, әлдә ярый сез бар дөньяда. Гаиләм исән сау. Рәхмәт сиңа, Раббым", дип, Худайга рәхмәт укый. Шулай йоклап китә. Әтиләре балаларга шауламаска куша. "Әниегезне уятасыз. Ул арыган, таныш кына утырыгыз", дип, Коръән укый. Шул минутта зимләнкенең ишенә әллә ниткән нур тулган кебек була. Әтиләренең куе матур моңлы тавышы җир асты йортларын сандугач ясына әйләндерә дә куя. Әйтерсең, алар тоткыннар түгел. Әти-әниләре һәм инде үз әбиләренә әйләнгән Йөзембикә абыстай белән Олансудагы зәңгәр чарлаклы йортларында яшәп яталар. Әтиләре иртәгә бәйрәм түгел, әйдәгез йоклыйк дип, утны сүндереп яткач та озак итеп мәкам белән Коръән укуын дәвам итә. Бүгенгә кадәр шулай булды. Берсенә берсе игезәкләр кебек охшаган көннәр, атналар, еллар уза тордылар. Ә бүген Камил өчен барысы да үзгәрде. Зәйнәп белән Усман кыяр-кыймас кына атлап зимләнкегә керделәр дә, "Әссәламу галәйкүм" дип исәнләшеп, ишек катында туктап калдылар. Йөзембикә абыстай, "Әйдүк, уланнар, әйдәгез, түрдән узыгыз", дип, яшьләрне үз янына чакырды. Зимләнкедә тыгыз иде. Әнә иң читтә Әминә карлыгандай күзләрен ялтыратып кирүчеләрне күзәтә. Рәшитнең үз әттәхияте. Әллә нинди тимер чыбык сыман нәрсә табып кайткан да, шуны бөгеп кармак ясау турында хыяллана. Усман белән Зәйнәп Йөзембикә карчык янына килеп урнаштылар. "Без бүген Мифтахетдиннәр йортына күчәрбез, ә яшьләр безнең йортта калырлар", диде Габдрахман. Зимләнке димәде, йорт диде. "Безнең гаилә ишле, Мифтахларның йорты киңрәк. Шуңа күрә әйбер караларны җыегыз да". Йөзембикә абыстай, Зәйнәп бануның кулларын карап ал әле. Араплар гына булган кулы. Тәмам эштән чыккан, дип сүзен тәмамлады. Абыстай кызның кулларын учларына алып, "Ай, кызым, тәмам бетергәнсең ләбаса кулыңны", дип, кызның уч төпләрен үзе ясаган майлар белән майлап, ниндидер үлән яфрагы япты да, кәфенлегеннән бер тасма кисеп алып бәйләп куйды. Аннан үзенең тыныч, сабыр тавышы белән, "Түзәлер, Алла теләсә, түзәлер. Икенче бияләй кимичә эшлисе булма, балам. Кулсыз калырсың", дип, Зәйнәпкә нарат сагызы исе килеп торган куе коңгыр төстәге төнәтмә бирде. "Мәле, Зәйнәп бану кызым, эчеп куй әле. Авыртуны баса торган шәй бу. Шунда ук хәл кереп китәр, Аллаһның рәхмәте киң", диде. Габдрахманнар әйберләрен җыя башладылар. Әниләре кайтып кергәндә, Мифтахетдиннәр зимләнкесенә күчәргә әзерләнеп беткәннәр иде инде. Камил үз иләреннән чыгып китәсе килмәсә дә, "Сау булып торыгыз", дип, ишеккә таба юнәлде. Ярым караңгы җир асты йортын нурга күмгән Зәйнәп бану, аңа Камилнең койрыксыз исем белән Зәйнәп дип түгел, Зәйнәп бану дип дәшәсе килә иде. Алар куышында калды. Яшьләр, "Рәхмәт сезгә, Аллаһның рәхмәте яусын, кергәләп йөрегез", дип озатып калдылар.
Шыксыз мал абзары шикелле озын икешәр катлы сәндерәләр тезелгән, сасы аяк чолгаулары, тир исе килеп торган барактан соң бу тыныч, догалы җир асты йорты аларга чыннан да җәннәт булып күренде. Йөзембикә абыстайның дарулары, эчергән үлән төнәтмәсе Зәйнәпнең авыртуларын баскандай тоелды. Йөрәгенә рәхәт бер дулкын булып, Себергә килгәннән бирле беренче тапкыр җан тынычлыгы иңде. Абый, карале, нинди шәфкатьле кешеләр. Зимләнке булса да, нинди әйбәт торак дип, Зәйнәп абыйсына дәште. Әйе, сеңлем, Себердә дә кешеләр яши. Монда илнең иң уңган, иң укымышлы кешеләре җыелган. Безнең юлларыбызга нинди миһербанлы кешеләр очрады. Әйдә ятыйк булмаса. Арылды, җеп үзәр хәлемдә калмады. Абый белән сеңел йокларга яттылар. Абыйсы ятуга ук тигез сулыш алып йоклап китте. Зәйнәп күзенә йокы төшмичә азапланды. Күз алдыннан Камилнең аппак тигез тешләрен ялтыратып елмаюы, Зәйнәпнең кечкенә суйлып беткән кулларын үзенең беләүләнеп беткән учларына алып, кызны кызганып карап торуларын, күз карашының җылылыгын оныта алмады. Кызганып кына карады микән егет? Камилнең күз карашы Зәйнәпнең күз карашы белән кисеште дә, моңарчы бер вакытта да белмәгән, туймаган ялкын кызның йөрәген үтеп алды. Инде менә шул җылылык соңгы айларда кызның теткәләнеп беткән җанын җылытып, яшәргә көч биреп тора. Ниһаять, тайгага яз килде. Себернең каһәр төшкән, мәңгелек булып тоелган зәмһәрир кышы тоткыннарның үзәкләренә үтеп, бар агъзаларын тоташ бозга әйләндереп, күпме кешене, кемнәрнеңдер газиз балаларын, ирләрен, әтиләрен алып китте. Ачлыктан хәлсезләнеп, салкыннардан катып үлгән тоткыннарны аякларыннан сүйрәп, үләт базы кырыена җыялар да, соңыннан икешәр мәет күмүче аяк кулларыннан тотып, траншеяга аталар. Көн буена чокыр кырыенда ятып шакырайып каткан мәетләр, траншеядагы мәетләр өстенә бозга боз бәрелгән кебек, әллә нинди чыңлаган, зыңгылдаган тавышлар чыгарып килеп төшәләр. Бу эшләрне тәмамлаганнан соң, мәет ташучылар чокырга сикереп төшәләр дә, элек үлгән тоткыннарны таптап, бүрәнәләрне берсе өстенә берсен өйгән кебек, яңа мәетләрне әрдәнәләп өеп куялар. Алай эшләгәндә, чокырга мәетләр күбрәк сыя. Яңа чокыр казырга тоткыннарны эшләреннән бүлеп торырга кирәк булмый. Аларга да план кирәк. Үлгәннәрнең санын төгәл алып бару кирәк. Аллага шөкер, тайгага яз килде. Тиздән Енисей бозлардан арыныр да, сал агызу эшләре башланыр. Алтын юучылар бригадасы ялан аяк салкын суда алтын юарлар. Салкын тидереп, үпкәләре шишеп, янып пешеп ятарлар да, бу дөньяны ташлап китеп, траншеяда ятучылар санына өстәлерләр. Зәйнәп бануның абыйсы Усман да бу кышны исән-имин чыга алмады. Быелгы кыш башка кышларга караганда да салкынрак, зәһәррәк булып килде. Салкын өстенә җиле үзәкләргә үтәрлек иде. Әллә нинди аш бүре улаган тавышлар чыгарып, иске телогрейка аркылы үтеп, күкрәкләргә кереп уялый да, тоткыннар зимләнкеләренә кайткач та җылына алмыйча интегәләр. Күбесе ишәкләренә кадәр шакырайып каткан ул мискеннәр бу каһәрләнгән дөньяны ташлап китеп баралар. Кемнәрнеңдер газизләре, кадерлеләре, мондагы сакчылар өчен расходный материал. Өсләрендә иске телогрейка, аякларында табаны машина баллоныннан кисеп ясалып, олтан ябыштырылган, мамыктан ишлек ясалган олы ботинкалар, башларында чүпрәктән эченә мамык тыгып теккән бүрекләр.
Салкыннан баш каткан кәбестә күчәненә әйләнә. Сакчыларның өстендә кайры туннар, аякларында киез итекләр, башларында мех бүрекләр, тамаклары тук. Аларның авызларыннан мул булып бу күтәрелә. Тоткыннарның авыз борын тирәсендә аз гына да пар чыкмый. Чөнки ул җылылык эшләрендә үк инде бөтен әгъзалары белән бергә өшегән. Аларның әле бу көнгә чаклы исән булулары да бер мөгъҗиза сыман. Себер кышы бигрәк озын була икән. Мәңге үтмәс кебек. Апаляр төннәр башлангач, кояш бөтенләй күренми диярлек. Менә шул зәмһәрир кыш лачын кебек Усманны Зәйнәп бануның абыйсын алып китте. Әгәр урман кисү эшендә булса, кыз да исән калмас иде. Габдрахманнар өенә күчкән язда тагын әлеге дә баягы Йөзембикә карчык коткарды. Мифтахетдиннәр фатирына күчкәч, башта Зөһрә белән сөйләште. Зөһрә, теге безнең зимләнкедә калган яшь кыз бала, Зәйнәп бану, бу мәхшәрдән исән чыга алмас. Бигрәк нәфис, нәзберек кыз бала. Аны ничек тә җиңелрәк эшкә урнаштырасы? Ничек итеп? Мин нишли алам соң, абыстай? Сиңа рәхмәт. Әгәр мине бала тапканнан соң ук урман кисәргә я алтын юарга куйган булсалар, мин өзлеге бүләр идем. Рәхмәт сиңа. Кыйммәтле алкаларыңны биреп, минем гомеремне саклап калдың. Син безгә булышыр өчен күктән фәрештәләр булып иңдең бугай дип, Зөһрә абыстайны кычып угалды. Шул вакытта ишектән килеп кергән хәлфәне дә үз янына сәндерәгә утыртты Йөзембикә. Габдрахман, тыңла әле мине. Күңелем сизә. Зәйнәп бану бу эшендә калса, иманым камил кышны чыга алмаячак. Аны ничек тә коткарырга кирәк. Зөһрәне аш пешерү эшенә куйган теге сакчы сиңа миһербанлы дисең бит. Син сөйләшеп кара әле. Бу яшь кызны да Зөһрә янына куя алмас микән? Абыстай, белмим. Ул теге юлы биргән алкаларны әллә кайчан йотты да онытты инде. Мин әйтеп карармын да бит. Тик бер генә тамчы да өметем юк. Тукта, Габдрахман, алтын күрсә, әдәм шайтанга әйләнә диләр. Менә Габделхагымның туй бүләге дип, хәлфәнең кулына зур зөбәрҗәт ташлы алтын йөзек салды. Чык тамчысы кебек йөзек кашы хәлфәнең кайышланып, тупасланып беткән учында 7 төрле нур булып ялт итеп кабынды. Абыстай, кайларда гына сакладың син моны? Алкаларың, монысы тагын йөзегең. Кәфенлекләреңне дә алып кирә алгансың. Гаҗәп кеше булып чыктың бит әле син, Йөзембикә абыстай дип, хәлфә күзләрен тутырып, карчыкның күзләренә текәлде. Йөзембикәнең күз тирәләрендәге җыерчыклары да елмаеп торалар иде кебек. Ул тиз генә иске камзулын хәлфәгә күрсәтте. Хәйләсез дөнья файдасыз ди. Менә мин бу иске камзулымның җиләрен иске кәҗә тиресе куеп калынайтып тектем дә, кыйммәтлерәк, кадерлерәк алтыннарымны шунда тезеп, кеше табалмаслык итеп җиләп куйдым. Төрмәгә кергәндә сакчылар яшел хәтфә камзулымны алып калдылар. Бу искесен йөземә бәрделәр. Нигәдер кәфенлекләремне дә калдырдылар. Аллаһка мең шөкер. Кирәге чыкты тагын, кәфенлегем Әминә безне биләргә ярап куйды. Зөбәрҗәт ташлы алкаларым Зөһрә безне саклап калдылар. Йөзегемне Әминә безгә бирермен дип торадырыйм. Ярар, әйдә. Исән булсак, алтын көмешләремнең кайда күмелгәнен әйтермен әле. Илгә кайткач эзләп табарсыз. Улларымның да торган әдрисләрен камзул җыена теккән идем. Габдрахман, ул әдрисләрне дә сүтеп алырсың. Яшем зур, үзең беләсең. Аннан соңы, дип сузды Йөзембикә. Әле бу камзул җыенда
тагын алтыннар барые. Кирәге шыгар. Миңа ниемә кирәк ул сары тимерләр? Минем гомрем чыпчык борыныш аягына калган. Теге дөньяга баргач, барысы өчен дә җавап тотасы бар. Анда сорарлар икән, нинди акчага алдың бу малларыңны дип. Таланган маллар түгел. Әби бабаларымнан, әти-әниемнән әманәт булып, нәселдән нәселгә күчеп килгән бу алтын көмешләр менә хәзер кешеләрне коткарырга булышалар. Әгәр миңа берәр нәрсә булса, аң бул, кирәге чыкканда сүтеп алырсың. Аннан соң илгә кайткач бергә кайтырга язсын, барысын да сөйләшеп бетерербез. Илгә кайткач, улларыма да безнең турыда хәбәр бирә күр. Ярар, абыстай. Газраил Иван янына барып карыйм дип, Габдрахман землянкадан чыгып китте. Сәндерә кырыенда бер сүзгә дә катышмыйча утырган Камил аларның һәрбер сүзен йотардай булып тыңлап утыра иде. Я Раббым, әтисе Зәйнәп бануны әнисе янына эшкә урнаштыра алса әйбәт булыры, кыз кытылыры. Аннан соң әзме күпме тамагы да тук булыры. Рәхмәт сиңа, игелек иясе Йөзембикә абыстай дип, әтисенең кире әйләнеп кайтуын түземсезлек белән көтте егет. Хәлфә хайран узак йөреп кайтты. Габдрахманның аяк тавышларын ишетеп, аягүрә басып каршы алды егет. Һәм әтисенең күзләренә текәлде. Булды, Йөзембикә абыстай. Башта йөзен чытып, җирәнгәндәй карап торган иде. Гызрымә каршыда, нәрсә, хатыныңның да урман эшенә китүен телисеңме дип, тамак төбе белән акыра башлады бу. Иван, нет дим. Алла сакласын. Менә родственникның дучкасы совсем больная. Помоги, пожалуйста, дип, йөзекне сузгач, колымнан тартып кына алды, валлахи, сыпырып кына алды. Ты откуда берешь такие эксклюзивные вещи? Украл, что ли, ди? Мин, Жинаның папа и мама большие люди, ихний подарок дигәч, ладно, пусть завтра к твоей жене на работу выходит. Если еще такие вещи будут, приноси. Моей дочке будет, диде. Әйтәмиш, Габдрахман, алтын күрсәләр аларның күзләре тына. Кызыма диме? Кызы рәхәт күрер микән соң ул әдәмнең? Кешедән талап алган алтыннарны кигәч. Саф күз яшьләре кебек тамарга торган Зөбәрҗәт бит ул. Мин бу йөзекне Әминәбезгә дип күз нурларым кебек саклаган идем. Аңар да бик килешер иде ул, чын Зөбәрҗәт кашлы йөзек. Ишлисең бит. Насыйп булмагандыр инде дип, абыстай уфтанып куйды. Ярар, Йөзембикә абыстай, минем Нәфисәмнең дә шундый алкалары бар иде. Йөзеге белән бер төсле. Әбигә, кызыма, Зөһрәмә дә пар итеп, Гыйниятулла кайнагам алып кайткан иде. Нахаратлы кызыл яулык япкан айгыр хатын кечкенә сандыгын ие белән хәситәләрен, көмеш чулпыларын барысын да җыеп алып чыгып китте. Рәхмәт яугыры, менә сез аң булгансыз. Вакытында улларыгызны да чыгарып җибәрә алгансыз. Алтын көмешләрегезне дә күмеп өлгергәнсез. Без шул бер нәрсәсез калдык. Авылдашлар андый эшкә бармаслар дип уйладык. Әйдә, ярар, рәхәтен күрсеннәр. Дөньясы әллә нәрсәгә әйләнде. Ата улны, ана кызны белми. Кызыбыз, Нәфисәбез ялгыз ак кышлардай аерылып калды. Балабыз Зәйнәп бану яшендә иде. Кайда икәнен дә белмибез. Авылдан 3 айга бер хат килә. Ул хатны да тикшермичә кертмиләр. Ярамаган җирен сызып, бозып бирәләр. Үзебез язган хатны да печатләмәгән килеш кенә илтәбез дә, КВЧ нәшәлниге тикшереп, сызасын сызып, бозасын бозып ябыштырып җибәрә. Кайын сеңлем Асиләдән хат килде. Хатны да урысча язарга кушканнар. Бер авыз урысча белмәгән татар хатыны ниләр генә аңлатып яза алсын ди. Хатны кияү Габделкаем язганга охшаган үзе. Аның грамоты ярыйсы гына. Колхоз председателе булып эшли. Нәфисәне кызы белән икесен
Үзбәкстанга зат алдым дигән. Солтан Гәрәй турында ник бер сүз булсын? Гыйниятулла кайнагайны качып пысып калган басмачлар атып үтергәннәр ди. Нәфисә ничек апасы авылына барып җиткән? Бөтенләй дә ул тирәгә барырга җыенмаган иде ләбаса. Кызым баласы белән Үзбәкстанга киткән ди. Кайларга барып урнашканын белмим дигән. Үзәкләребез өзелеп Зөһрә белән бихәбәр булып яшәп ятабыз. Баланың әтисе турында бер хәбәр дә юк. Габдрахман зур куллары белән күзендәге яшьләрен сөртте дә, улы Камилгә дәште. Улым, син бар, Зәйнәп Бану янына кереп чык әле. Иртәгә иртүк әниең белән тоткыннарга ризык әзерләргә барыр. Анда да авыр инде, бик авыр. Тик зәмһәри салкыннарда көн узын пила пышкы тарту түгел. Әниеңә дә җиңелрәккә килер. Камил былай да ничек тизрәк чыгып китеп, Зәйнәпне сөендерү турында хыялланып утыра иде, шунда ук. Әти, хәзер кереп әйтеп чыгам дип, урыныннан кузгалып чыгып китте. Өйдәгеләр йокларга җыендылар. Зөһрә кызын таралып йоклап яткан улы Рәшит янына илтеп салды. Утны сүндереп яткач та, әле озак кына медер дуга укыдылар. Камил күренмәде. Син әйтәм, каралы, шактый вакыт авышты. Бу Камил күренми дә күренми. Ул бу хәл булмагандыр бит, дип хәвефләнде Зөһрә. Булганга охшап тора, карчык, булганга охшап тора. Улыбызга 17 тулып килә. Үзеңнең 16-17 яшьлек чагыңны исеңә төшер әле. Ялантау чишмәсе буена уенга төшкән чагыңны хәтерлә. Улыбызның да сөелер чагы. Яшьлек, мәхәббәт синең кайда, нинди хәлдә яшәп ятуыңны карап тормый ул. Көтмәгәндә килеп, синең күңелеңне биләп ала. Үзебезнең алан суыбызда булса, ничек матур итеп рәхәттә яшәгән булыр балаларыбыз. Нәгаләт кенә төшсен бу дөньяны шулай булгаткан әдәмнәргә. Яңа килгән тоткыннарны беренче күргән көнне тайгада ук сизендем. Камил Зәйнәп Бануга бияле илтергә киткән җиреннән бөтенләй үзгәреп кайтты. Үзе бер генә сүз әйтмәсә дә сизендем. Йөзе майның 17нче кичәсе кебек балкып тора иде улыбызның. Ул кызга ничек булышырга икән әти дип, җаны бәргәләнде. Рәхмәтләр яусын инде бу Йөзембикә абыстайга. Күз яшедәй зөбәрҗәт кашлы йөзеге, этапта вафат булган хәзрәте Габделхакның туй бүләге. Барысын да хәл итте. Синең язмышыңны 2 бөртек күз яше кебек зөбәрҗәт кашлы алкалары хәл иткән булса, Зәйнәпнең язмышын, йөзеге. Нинди гаҗәп укымышлы, зыялы, игелекле ил картларын харап иттеләр. Инде олы яшьтәге абыстай Габделхакның үлгәненә 6 ел була. Ә ул әле һаман аны исән кеше итеп күңелендә йөртә. Минем хәзрәтем шулай эшли иде, булай эшли иде ди. Үзләре зәңгәр иде Габделхагымның. Зәңгәр карашларын төшләремдә күреп уянам дип, күзләрен дымландыра. Аннан соң аның сабырлыгына шаклар катарлык валлаһи. Җәй буе тайгада мүк җиләкләре, тагын әллә нинди безнең якларда үсми торган карлыганга охшаган җиләкләр, яфраклар, үләннәр, көмбәләр җыеп кайта. Аларны киптереп кышлыкка җыеп куя. Кыш буе хуш исле чәйләр, кипкән җиләкләр ашап, әзрәк хәлләнеп, башка тоткыннарга караганда үзебезне арурак хис итәбез. Синең тоткыннарга ашарга әзерләп торуың да әйбәт булды. Ни дисәң дә, ризык янында эшләү тоткыннар өчен зур бәхет инде ул. Буларның барысы өчен дә алан суда калган Фәгыйлә әниеңне алмаштырган Йөзембикә абыстайга, аның зөбәрҗәт кашлы алкаларына, йөзекләренә рәхмәтләремнең иге чиге юк. Ул безнең гаиләбез өчен якты бер кояш булды.
Яз килеп җитте. Үзәкләргә үткән, сөякләрне, җаннарны, күңелләрне бозга әйләндергән зәмһәрир салкыннар кышның язгы нурларыннан азрак йомшап, чигенә төштеләр кебек. Аппак кар көртләре өстен бәллүрдәй нәзик кенә боз катламы каплап, өйлә вакытларында ул боз катламы нәфис ефәк челтәр сыман булып, күңелләрне җилкендереп тора иде. Ай-һай салкын Себернең озын-озак кышлары. Җил ач бүредәй бер туктамый сузып улый. Бөтен тайганы бүреләр өере баскан диярсең. Уңнан да, сулдан да бер туктамый улыйлар. Суыктан тән ишесә, бу аваздан җан иши. Мәхбүсләр ачлыктан, салкыннан чебен урнына кырылдылар. Алар урнына итап яңалар килә тора. Җәфаланып үлгәннәрен әрдәнәләп өеп куя торалар. Кисеп киптерергә куйган утын пүләннәре кебек. Әнә бер яшь кенә егетне ике аягыннан сөйрәп, үләт базына таба алып баралар. Аның каксыяккә калган гәүдәсе җиңелдер күрәсең. Гәүдәне сөйрәп баручы мәхбүс бик көчәнми кебек. Мәетнең башы дыңгырдап, сукмакта сикереп китеп, бер яктан икенче якка киселгән агач төпләренә бәрелә. Әле суынып та җитмәгән гәүдәсе йомшактыр күрәсең. Йөзембикә карчыкның хәзрәтнеке кебек ачык зәңгәр күзләре тоткыннарга кызганып карыйлар. Ушыгыз. Мин инде киттем һәм котылдым. Миңа салкын да түгел, эссе дә түгел. Минем ашыйсым да килми. Мин әти-әнием янына мәңгелеккә китеп барам. Ә сез каласыз. Сез язларны күрерсез. Бәлки әле илгә дә кайтырсыз. Ә мин менә китәм. Бу каһәрләнгән дөньяны ташлап китәм дигән сыман, 20 яшьлек студент егет газапланып Сталин лагерьларында интегеп, үзенең соңгы тукталышын тайга урманнарында тапкан. Ишеп кар ява. Авылда булса бу карны карга бураннары диярләр иде. Иң беренчеләрдән булып кардан арынган кара җиргә учак ягып, балалар җыйнаулашып авыл йортлары буйлап җыйган кем бер уч, хәллерәкләре берәр стакан биргән чебе ярмасыннан карга боткасы пешерерләр иде. Ул ботканың тәме, әниләренең мәмрәп кенә сөттә пешкән, уртасын чыкрайтып сары май салган боткасыннан 1000 кат тәмлерәк. Габдрахман белән Камил мәетне ике ягыннан сөйрәп барган тоткынны күреп, шул турда уйладылар. Әдәм баласы бөтен нәрсәгә күнегә. Суыгына, ачлыгына, кимсетүләргә, үлем җитемгә. Ләкин яшь җаннарның, фәрештәдәй ак җанлы балаларның газапланып үлүен күңел кабул итә алмый. Җан әрни. Йөрәк сулкылдап елый. Соң бу яшьләрнең ил алдында нинди гаепләре бар икән? Әгәр алар үсеп җитеп, белем, һөнәр алсалар, илгә файдалары күбрәк булмас иде микәнни? Нишлисез сез, вәхшиләр, дип, Енисей буйларын яңгыратып кычкырасы килә. Ябалак яуган кар өстенә ятып, тәгәри елыйсы килә. Кемнедер эт итеп сүгәсе, тотып алып, уңлы-суллы яңаклыйсы килә. Тик кемне? Мискин, хокуксыз, аш ялангач, инде тәмам өрәккә әйләнгән тоткын нишли алсын? Ул әнә соңгы көчен сарыф итеп, пила тарта, ботак чаба. Чаш-чаш, чаш-чаш. Тук-тук. Һәм башында бер уй. Ипи. Паёк. Камил авыр уйларыннан айнып, кинәт йөрәге дерт итеп сискәнеп китте дә,
теге егетне сөйрәп барган мәйет җыючы янына чапты. Күңеле дөрес сизенгән. Үлгән егет Зәйнәп Бануның абыйсы, 21 яшенә чыккан студент егет, этап белән килгән чагында киң җилкәле, өрлек шикелле булып, инде хәзер как сөяккә калган Усман иде. Ул инде 2 айлап башын да күтәрә алмыйча, температурасы 40-ка җитеп, янып пешеп, сулыш алырга тилмереп ятты. 2 ягы үпкәсе шишкән дип, лагерь врачы әллә нинди сәдәпләр калдырып китте. Не жилец, озак тормас диде. Гади генә әйтеп, кеше тормышы турында сөйләмәгән кебек итеп әйтте. Озак тормас, бураннар басылып, җылы язлар килер дип әйткән кебек. Әйтерсең, кеше гомере 21 яшенә чыккан студент егет, Камилнең сөйгәненең соңгы таянышы, иң якын кешесе. Аның гомере турында сүз бармый. Я Аллам! Зәйнәп Бану ни хәлләр итеп чыдар? Әле дә ярый үзен Йөзембикә абыстайның йөзеге коткарды. Ул Камилнең әнисе Зөһрә янында тоткыннарга ашарга әзерләп тора. Эше авыр, ләкин көне-төне суыкта каты бешеп, план тутырам дип шиләнеп урман кисү түгел. Аннан соң Зөһрә апасы да үз кызына караган кебек яратып, кызым Зәйнәп дип кенә тора. Минем, ди Зөһрә апасы, Нәфисә исемле кызым илдә калды. Аңа бары 15 яшь иде. Кайларда гына, ничекләр итеп кенә яшәп ята икән, белмим. Инде кыз баласы туган. Минем Әминәмнән берәр яшькә генә кечерәк кыз баласы туган дигән хәбәрләр килеп иреште. Тик баланың әтисе Солтангәрәй турында нигәдер язмаганнар. Кайда ничек яшәүләре турында да сүз юк. Үзәкләремездә инде Зәйнәп Бану. Төннәр буе күз яшьләремә кыйынып, сызланып ятам. Балакаема кем дә булса булышса ярар иде дип, Худайга ялварам. Әле менә сиңа карыйм да, Нәфисәмне исемә төшерәм. Исән мин илгә кайта алсак, син дә Зәйнәп безнең белән бергә кайтырсың. Туганнарың юк дисең бит. Рәхмәт, Зөһрә апа, бик зур рәхмәт сезгә. Менә абыйның гына хәле көннән-көн авырая бара. Инде кыры сөяккә генә калды. Йөзембикә абыстай төрле шәйләр, шифалы үлән төнәтмәләр дә эчертеп карады. Тик файдасы юк дип, Зәйнәп Бану үксеп елап җибәрде. Абый үлсә, ялгыз башым дөньяларында бер үзем калам бит мин, Зөһрә апа. Ялгыз каз бәбкәсе кебек. Белмим, нишләп кенә бетәрмен. Зөһрә сулкылдап елап торган кызны куенына алып, озак юатты. Зәйнәп тә Зөһрәнең иңнәренә башын салды. Зөһрә апа, абый терелер бит, әйеме? Терелер бит. Ул яшь бит әле, име? Ник үләргә тиешсең ул? Аның әле университетны тәмамлыйсы бар. Казанда аның үзе белән бергә укый торган сөйгәне Сәрвәр калды. Ул бит абыйны көтәр. Абыйның яшәргә хакы бар бит. Ник булай булды соң бу, Зөһрә апа? Ник? Әйт әле син миңа шуны. Кемгә нинди зыяныбыз тиде? Әтинең, әнинең, абыемның, минем. Безнең дә бит, Зөһрә апа, яшисебез килә. Тынычлап, матур итеп, бәхетле булып яшисебез килә. Их. Зөһрә апа, әйт әле син миңа. Нигә бу тормыш шулай бер дә көтелмәгән якка таба борылды соң? Ни өчен безне этләреннән дә ким күреп шулай мыскыл итәләр? Зәйнәп тынып калды. Аннан соң үксеп, сулкылдап куйды да: Минем абыем терелер бит, Зөһрә апа. Әйеме? Терелер бит, дип башын күтәреп, ялварулы күзләрен Зөһрәгә төбәде. Әйтерсең, абыйсының яшәүе, яшәмәүе Зөһрәнең җавабыннан тора. Шул кадәрле үзәк өзгеч моң, хәсрәт, ялвару иде бу карашта. Зөһрә Зәйнәпнең күзләрендә
кызы Нәфисәнең ялварулы күз карашын тойгандай булды. «Әни, булышсана миңа, әни, коткарсана» дип, Нәфисә өзгәләнә кебек иде. Хатын үзе дә елап җибәрде. «Кызым Зәйнәп, сабыр бул. Алла теләсә терелер абыяң. Яшь кеше нык була ул. Бер дә кайгырма, терелер. Аннан соңа барыбыз бергә җыйнаулашып, Алансуга кайтып китәрбез». Юк, авылга кайтмабыз. Анда безнең иебездә галәүләр калды. Казан каласына кайтырбыз. Йөзембикә абыстайны да алырбыз. Абыең да безнең белән кайтыр. Казанда Алансудагы кебек чарлаклы үй салырбыз. Аның тәрәзә йөзлекләрен аклы зәңгәрлегә буяп куярбыз. Ул йорт җәннәт кебек нигезебезне исебезгә төшереп, җаныбызны җылытып торыр. Эй, кызым, туган илләр, йортыбыз, әтиәнием, ятим калган кызым, үзәкләремне үзеп исемә төшә инде. Юш зимләнкедә уянып китәм дә, җаннарым өзгәләнә. Аннан соң уйлыйм, барысы да үтәр, илгә кайтырбыз, Нәфисәбез белән кавышырбыз. Бергә-бергә тату итеп, матур итеп яшәрбез әле, кызым. Алар шушы сүзләрдән соң кочаклашып, әниле кызлы кебек елашканнар иде. Әле генә булды бу хәлләр. Бүген Зәйнәп бануның Газиз абыйсын мәйет җыючылар үләт базына сөйри. Камил йөгереп килеп мәйет җыючының кулына ябышты. «Дай мне, я сам унесу. Это мой родственник». Үзе дә көчкә элкен-селкен килеп торучы әдәм төссез күзләре белән тирә-якны айкап алды да, бер сүз әйтмичә, мәетне калдырып китеп барды. Камил Усманның гәүдәсен кулларына күтәрде. Егет әле суынып та җитмәгән иде. Авызы ачылып, зәп-зәңгәр күзләрен күккә төбәгән. Әйтерсең, Камилгә нидер әйтәсе килә. Егет Усманның гәүдәсен ап-ак кар өстенә куеп, күзләрен йомдырды. Кар бөртекләре шул кадәр эреләр, күк йөзеннән тоташ бер пәрдә булып, ишеп-ишеп ябалак кар ява. Бу инде яз хәбәрчесе. Суыгы да йомшый төшкән. Шул аклык өстендә яшь егет ята. Аның инде бер нәрсәдә дә гаме юк. Ул язны да күрә алмас, сигәне Сәрвәр белән дә күрешә алмас. Аның әле бер нинди дә гөнаһ кылырга өлгермәгән саф җаны, каһәрләнгән дөньяны ташлап, чисталыкка, пакьлеккә, мәңгелеккә таба, күкрәк читлеген ташлап чыгып, күккә ашкан. Әле кичәгенә үләсен белгән кебек, Зәйнәп югында Камилгә гыж-гыж килеп ютәлләп, буыла-буыла, туктый-туктый әйткән иде. Камил, мин китәм инде. Үз хәлемне үзем генә белеп, энә күзеннән сулап ятам. Сеңлем кала. Зинһарлап сорыйм, ташлама Зәйнәпне. Аның бер кеме дә юк бит. Бер үзе бит ул. Бала гына бит әле ул. Зинһар өчен вәгъдә бир миңа. Тынычлап үләр идем, диде. Ябык йөзе буйлап күз яшьләре актылар да актылар. Кайгырма, Усман, Алла бирсә терелерсең. Менә язлар җитәр. Йөзембикә абыстайның шифалы чәйләре булышыр. Зәйнәп бануны мин аны бер кайчанда ташламаячакмын. Вәгъдә бирәм. Мәңгегә, дигән иде Камил. Рәхмәт сиңа. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Абдрахман абыйга, Зәһрә апага, Йөзембикә апага. Нинди яхшы, якты кешеләрсез. Мин тыныч, сеңлем өчен мин тыныч дип, арып-талып йоклап киткән иде Усман. Әнә бүген мәңгелеккә китеп барды. Йөзенә кунган кар бөртекләре инде эремей. Бары тик берсе өстенә берсе кунып, Усманның тәмам тынычланып калган ябык йөзен күмә баралар. Камил тайга эченнән чыгып килүче этле сакчыларны күреп, тезләнгән җиреннән торып басты да,
Усманның жеңіл гәүдәсен күтәреп, мәйетләр күмә торган траншеяга таба атлады. Сібір җилләреннән киселгән йөзе буйлап, күз яшьләре туктамыйча актылар. Бәхил бул, Усман. Син миңа кайнага булырга тиеш идең. Ләкин ярты ел эчендә бу эт тормышы синең дә башыңа җитте. Әгәр исән кала алсам, мин Зәйнәп бануны саклармын. Мин сиңа вәгъдә бирәм. Тыныч йокла дип, егетнең гәүдәсен әрдәнәләп өелгән мәйетләр кырыена куйды. Без синең җәсәдеңне әти белән төнлә килеп алырбыз да, Мифтахетдин абый белән Гөлҗамал апа янына алып барып күмәрбез. Анда инде мөселманнар зираты барлыкка килде. Юып, кәфенләп, җиренә җиткереп, барлык йолаларны үтәп җирләрбез дип, үзләре яңа гына аударган ирбет агачы төбендә улын көтеп утырган әтисенә таба атлады. Әтисе башын аска иеп утыра. Нигәдер Камилгә күтәрелеп карыйсы итмәде. Озак кына дәшми торганнан соң: «Усманмы?» дип сорады хәлфә. «Әйе, әти, Усман. Әле суынып та җитмәгән. Зәйнәп ничекләр итеп түзәр? Ул әле белми булыр». «Раббым, япь-яшь егет, ярты ел эчендә юклар булды. Әти, ник? Ни өчен? Әйт әле син миңа. Бүген Усман, иртәгә кем? Зәйнәпме? Минме? Әниме, синме?» Камил әтисенең каршына килеп тезләнде дә, башын аның тезләренә салып, күзләрен куллары белән каплап елап җибәрде. «Әти, арыдым мин. Бу очы-кырые күренмәгән урманны аударып арыдым. Алда бернинди яктылык күренмәгән кытышкыч караңгы тормыштан туйдым. Үзәкләргә үткән салкыннан, чибен чиркиеннән, сасы балык ашыннан, этләрдән дә явызрак сакчыларның сүгенүеннән, җанны изүләреннән туйдым. Бәлки әле Усман безгә караганда күпкә бәхетлерәктер. Әти, бәлки...» Габдрахман яшьле күзләрен Камилгә төбәп: «Улым, балам, нәрсә дип әйтмәкче буласың?» «Бәлки...» «Нәрсә бәлки? Үзең теләп, Усман артыннан китмәкче буласыңмы? Син нәрсә сөйләгәнеңне беләсеңме соң, улым? Инде менә 6-нчы ел китте. Син бит миңа да, әниеңә дә моңарчы күз яшьләреңне күрсәтмәдең. Нык булдың. Тыңла мине. Егет кеше бит син. Алга таба да түзем бул. Аллаһ сабырларны ярата, ярдәменнән ташламас. Аннан соңы, беләсең бит, теге дөньяда мәңгелек йортыбызга кайткач ни буласын? Анда үз-үзен үтергән кешегә мәңгелек тәмух, мәңгелек ут. Мондагыдан 1000 кат яманрак булыр анда, улым. Безгә бүген ничек булса да Усманның җәсәден юып, кәфенләп, Мифтахетдиннәр янына, мөселман зиратына илтеп күмәргә кирәк. Мин, Алла бирса, төнлә күмәргә рөхсәт сорап карармын. Иван Иваныч миңа каршы килмәс дип уйлыйм. Йөзембикә абыстайның алтыннары үз эшен эшләде. Инде ничә мөселман кардәшебезне траншеядан алып үзебезчә җирләдек. Урыннары җәннәттә булсын. Үзебезнең зиратыбызны булдырдык. Син, улым, Зәйнәп бануга абыйсы урынына каласың. Шуның өчен яшәргә тырышырга кирәк. Алдагы көнебездә илгә кайта алсак, ул баланы үзебез белән алып кайтырбыз. Бергәләшеп матур итеп яшәрбез әле, улым. Син китеп барсаң, ул кыз нишләр? Син Зәйнәп турында, әниең турында уйладыңмы соң, улым? Башка ул сүзеңне ишетмим. Ишетсен колагың, Камил. Әйтәсе булманды сүзне, улым. Аллаһ Тәгаләнең амин дигән чагына туры килер. Әйдә, план тутырырга кирәк. Эшкә керешик, диде дә, балталарын алып, әле генә аударган ирбет агачының ботакларын чаба башладылар. Тагын төн буе туң җирне кәйләләр,
ломнар белән чыгып, кабер казыдылар. Зәйнәп абыйсының салкын гәүдәсен кочып, озак үкседе. Йөзембикә абыстай үзенең йомшак тыныч тавышы белән Усман яныннан китәргә күпме генә үгетләсә дә, кызны абыйсыннан аерып ала алмады. 16 яшьлек кыз бала инде үзенең соңгы таянышы булган абыйсы Усманнан аерылуын күз алдына да китерә алмый иде. Кызым, Зәйнәп, сабыр бул. Әлдә ярый абыең траншеяда калмады. Күрәсеңме? Юып, кәфенләп, мөселман зиратына күмә алдык. Һәйбәтләп өчесен, җидесен, 40-ын уздырырбыз. Анда калса, җәсәден бүреләр бутарласа нишләр идең, балакаем? Абдрахман хәлфәгә рәхмәт. Аннан соң үзең күреп торасың бит. Күпме кеше кабер казырга булышты. Инде Усманның урыны җәннәттә булыр мәңгелектә. Хур кызларын кышып ятар әле абыең. Зәмзәм сулары эчеп, хөрмә җимешләре генә ашап ятар. Аның хур кызы Казанда калды, Йөзембикә абыстай. Көтәм, 10 ел булса да көтәм дип, вәгъдәләр биреп калган иде. Инде нишләр? Исәннәр яшәр ул, кызым. Киткәннәрнең генә гомере бетә. Әйдә, тынычлан дип, ниһаять кызны абыйсы яныннан алып китте. Әйдәле, кызым, безгә кайтыйк. Бер үзеңә генә иегездә авыр булыр. Тынычланырсың, бергә үлән шәйләре эчәрбез дип, кызны Зөһрә белән икесе ике ягыннан култыклап, зимләнкеләренә кайтып киттеләр. Зимләнке уртасына куелган, Йөзембикә абыстайның алтынына алмаштырып алып кайткан буржуйкага ягып җибәргәннәр. Зимләнкедә җылы. Рәшит белән Әминә үзләренә ниндидер шөгыль табып мәш киләләр. Йөзембикә абыстайның оек кунышыннан ясап, күзләре урынына камзулыннан кисеп алган зәңгәр төймәләр таккан, каш кирпекләрен корым белән каралткан, чәчләрен кипкән ак мүктән ясаган курчак Әминәнең кулыннан төшми. Ул курчагы белән матавыклана, аны ашата, эчертә, аның белән сөйләшә һәм йоклата. Үзенә әбисе нинди бишек җырлары җырлап йоклатса, сабый да шуларны ук кабатлый. Я инде көне буе йөреп арыдың бит инде, кызым. Әйдә, йом күзләреңне, ди. Инде ашаттым, эчерттем, йокла инде, ди. Тамагың туймаган булса, хәзер ими бирәм дип, баласын имезгән булып кылана. Зөһрә баласын 4 яшькә кадәр имезде. Ничек булса да кызны аш үлемнән саклап кала алды. Нәрсә дип пыргаланасың? Күз тигәндер әле. Бүтән кеше сиңа сокланып карый да, аннары күзсенәсең, йоклый алмыйсың дип, Әминә курчагына бишек җыры җырлый. Әлли бәү, бәлли бәү, кызым үссен булсын дәү. Әлли бәү, йокың туеп уянгач, сайрап торыр сандугач, аннан кайтырбыз илгә, җәннәт күк туган җиргә. Зимләнке почмагында икәүләшеп уйнап утырган балалар, ишектән керүче әниләрен, әбиләрен, Зәйнәп апаларын күреп тынып калдылар. Хәзер тиз генә су кайнатып алабыз да, үләнчә ишәрбез дип, Зөһрә Зәйнәп бануны өстәл кырыена, агач төбеннән ясалган утыргычка утыртты. Шәйләр эчеп алгач, Йөзембикә абыстай үзенең барлы-юклы әйберләрен җыйнап, төенчеккә төйнәде. Аның шулай бер сүз әйтмичә әйбер-сәйберләрен җыюын күргәч, Зөһрә аптырап калды. Абыстай, капылт кына ник төенчек төйни башладың әле син? Берәр кая җыенмыйсыңдыр ич? Кара төндә тайгада бүреләр янына җыенсам гына инде, Зөһрә. Зәйнәп бану бер үзе калдыласа. Ялгызы гына ничек яшәсен ул анда? Үзебезнең иске зимләнкебезгә, Зәйнәп янына күчәргә ният кылдым. Кыз бала бит. Урманда кем генә йөрмәстә, төнлә нинди генә бандит килеп кермәс. Алла сакласын. Кыз баланы харап итмәсеннәр. Мин ике арада йөрермен шунда. Сезгә дә керермен, Зәйнәп бану янында да торырмын. Икегезгә дә җитешермен.
Зур рәхмәт сезгә. Аллаһның рәхмәтләре сезләрне бәла казадан, кайгы хәсрәттән сакласын. Балаларыгызга шир-мазар тимәсен. Әйдә, кызым Зәйнәп бану, өйгә кайтыйк. Иртәгә таң тишегеннән эшкә барасың бар. Йоклый алсаң, азрак ширем итеп алырсың дип, Зәйнәп белән бергә чыгып та киттеләр. Зөһрә бер сүз дә әйтергә өлгермичә калды. Йөзембикә абыстай аларның землянкасын яктыртып торучы бер нур иде. Ул бит үзенең ягымлы, көйле, йомшак тавышы белән инде тәмам өметләре өзелгәндә, ачлыктан, ялангачлыктан, салкыннардан өшеп, җаннары өзгәләнгәндә, акрын гына яннарына килер иде дә: "Сабыр бул, бәбкәм. Әле сиңа караганда да авыррак, начаррак хәлдә калганнар бар. Түзик аз гына. Тагын аз гына сабыр итсәк, гел булай булып тормас. Үзегез исән сау, балаларыгыз сау сәламәт" дип, үзенең шифалы үлән чәйләрен эчертеп, Әминәне карап үстергән Йөзембикә абыстай Усманның ялгыз калган сеңлесенә терәк булыр өчен Зәйнәп бану янына чыгып китте. Ничектер землянкалары бушап, нурсыз калган кебек тоелды Зөһрәгә. Әминә дә: "Әбием кая китте? Әбием ник китте?" дип, әнисен тинтерәтә башлады. "Кызым, әбиең иртәгә иртән кайта ул. Синнән башка ничек яшәсен ди Йөзембикә абыстай? Иртәгә иртән кайтып җитәр. Әле менә Зәйнәп бану апаңа ялгызы яман су булыр дип, төн катарга гына аларга кирип китте. Бер дә кайгырма, кызым" дип, Зөһрә үзенә килеп сарылган Әминәнең битләреннән үпте. Хәлфә белән Камил кайтып кергәндә, урыннарын җәйеп бетереп торалар иде. Габдрахман: "Абыстай кайда?" дип, күзләре белән Йөзембикә йоклый торган буш ятакка текәлде. Зәйнәп бану землянкасына чыгып китте. Яшь балага үзенә генә куркыныч та, яман суда. Тайгада кем генә йөрмәс? Алла сакласын. Берәрсе килеп, ялгыз икәнен белеп, харап итеп ташламасыннар дип, шуларга күченәсе итте. Әни бик әйбәт булган. Әле үзем дә Йөзембикә абыстайдан шул турда сорамакчы идем. Тик олы кешегә үпкәләтермен дип куркып, бу турда әйтергә уңайсызланып торадыр идем. Әле үзенең башы эшләгән рәхмәт яугыры" дип, Камил урынына барып утырды. "Йөзембикә абыстай безне коткарыр өчен күктән төшкән бер фәрештә инде ул. Әйе, ышансагыз ышаныгыз, ышанмасагыз юк. Аллаһ каршында ниндидер яхшылыгыбыз булган күрәсең. Шуның өчен Аллаһ безгә Йөзембикә абыстайны ак канатлы фәрештә итеп күкләрдән иңдергән. Әгәр аның зөбәрҗәт ташлы алтыннары булмаса, әниеңә бу эш булыр имы? Бәбидән соң безнең белән урман аударырга йөри башласа, исән калалыр имы әниегез? Зәйнәп бану нишләр иде? Моны Аллаһның рәхмәте димичә ни дисең? Аннан соң Иван Иваныч та безгә карата мәрхәмәтлерәк. Абыстайның алтыннары сары май кебек эретте бит ул иблисне. Тагын берәр нәрсә таммас микән дип, миңа бер көнне әйтә бу. Гриша ди, если где-нибудь что-нибудь найдешь, мне принеси. Моя жена чуть с ума не сошла, увидев это чудо ди. Ладно, Иван Иваныч, дидем, если найду, обязательно тебе отдам. Только ты мою жену и дочь моего родственника не обижай, дидем. Әйтерсең лә тайга буйлап зөбәрҗәт ташлы алтын алкалар, йөзекләр чәчкәннәр. Йөзембикә абыстайның алтыннарын күргәч, бөтенләй күзе тынды тегенең. Кеше талап җыйган малның рәхәтен күрәм дип беләдер. Инде менә әбиебез Зәйнәп бануга таяныч булу өчен аларга күчкән. Нәсел әйбәт шул абыстайның, мырзалар нәселе. Менә шундый кешеләрдән сыйнфый дошман ясагач, безнең илебезгә кемнәр хуҗа буласың? Иван Иваныч кебек алтын күреп азганнармы? Булмаша галәүләрме, шәрәфиләрме, ирдәүкә нахарлармы? Моның барыбер бер чиге булыр. Тик без генә күрә алмабыз. Алла юк дип мәчетләрне җимереп, манаралар кисеп йөрүчеләр башларына чалма чалып коммунистларны сатып йөриячәкләр.
үз халкын шундый газаплауга дучар иткән илнең киләчәге булыр дисезме? Юк. Ул илнең киләчәге мәңге булмаячак. Динсезләр, сатлык ялкаулар, эшкишеләр белән илне алга таба алып барлык дәүләт төзи алмаячаклар. Монысы һич ялган түгел. Әле яңа этап килде. Оп елгасы уртасындагы Назина дигән утрауга спецпоселение дип атап 7 меңләп кешене китереп атканнар да ни ашарга, ни торырга, ни киенергә бер нәрсә дә калдырмаганнар. Качып та булмый, чөнки утрау. Баржаларга төяп алып килгәннәр. Килгән көнне үк кар ява башлаган. Беренче көнне үк 300ләп кеше үлгән. Кайсылары саллар ясап, елганы йөзеп чыкмакчы булганнар. Тик барысы да батып үлгәннәр. Кайсыларын сакчылар атып үтергәннәр. Калганнары кеше ашауга чаклы барып җиткәннәр. Шул 7 мең кешедән аз гына өлеше калган. Исән калганнарын безнең якка яңа этап белән җибәргәннәр. Бер Виктор атлы урыс кешесенә әле 30 гына яшь. Мәскәүдә кибеткә ипигә дип чыккан җиреннән кесәсендә документы булмагач, милиция участогын алып килгәннәр дә, шуннан этапка кеше саны өчен план тутыру өчен узаткан булганнар. 30 яшьлек егетнең чәче аппак, авызында бер теше дә юк. Атналар буе бер бөртек ризык китермәгәннәр ди анда. Шуннан бер-берсен суеп ашый башлаганнар. Котышкыч бит бу. Котышкыч. Үлгәннәрне күмәргә кеше калмаган. Утрау мәйетләр белән тулган ди. Әти нигә шаккатасың? Әнә инәсә ярына барып каралы син. Ничә траншея баранда? Кеше күмелгән траншеялар белән инәсә яры тулды бит инде. Туганнар каберлеге икәне беленмәсен өчен каберлекне тигезләп куялар. Ә язганда үләннәр, чәчәкләр үсеп чыга. Син әллә кайдагы Назина турында сөйләнеп утырасың, диде Камил урыныннан кузгалып. Мин Зәйнәп белән Йөзембикә абыстайның хәлләрен белеп чыгам. Сез ята торыгыз дип, сырмасын киеп чыгып китте. Рәшит инде үзенең урынына ятып, әллә кайчан йоклап киткән. Әминә исә әнисенең иңнәренә башын салып, изрәп, күзләренә эленгән татлы йокыга бирешмичә, үзенә сирәк эләгә торган рәхәткә әнисе кочагында эреп утыра. Зөһрә Әминәне урынына яткырып, хәлфә янына килеп утырды. Бүген Камил елады. Поездда син Әминәне алып кайткан көннән соң, инде менә 6нчы ел елаганын күргәнем югые. Алдыма тезләнеп, үкси-үкси елады, дип сүз башлады хәлфә. Әти, Усман безгә караганда 1000 кат бәхетлерәк. Ул юк инде. Аның җаны бу каһәрләнгән дөньяны ташлап күккә ашты. Аңарга анда рәхәттер, әти, еме? Күкләрдә бик рәхәттер аңа, әти, ди. Бәлки миңа да, дип туктап калды. Йөрәкләремнән каннар тамды инде, әнисе, билләһи. Үзем дә елап җибәрүдән шак кына тыелып калдым. Ул монда килгәндә 13 яшьлек үсмер малай иде. Нәрсә генә күрде соң ул үзенең 18 яшьлек гомерендә. Мискин балаларыбыз безнең. Ачлыкта, ялангачлыкта, ширкиләрдән таланып, сакчылардан типкәләнеп, җир астында яшәп, ширешә пила тартудан башка. Әнә Усман ярты елга да чыдамады. Яңа этап килә тора, ярты елдан әрдәнәләп, инәсә яры буендагы траншеяларга тула торалар. Тагын яңалары килә дә килә. Әллә бөтен Рәсәй кешеләре халык дошманы инде. Безнең белән бер вагонда килгәннәрдән бары 15ләп кеше калды. Мифтахетдин белән Гөлҗамал, Ярулла хәзрәт, Әхмәдулла хәлфә, Фәрит. Барысы да Себердә үзләренең соңгы тукталышларын таптылар. Мифтахетдинның факиһәсе генә илгә, савышка кайтып җитә алган. Гәрәй, 6 яшедә тулмаган сабый, поездга керә алмыйча, Асылбикә кулыннан өзелеп калган. Авылдан килгән хатта язганнар иде. Ул хатны Мифтахетдингә тапшырырсың дип миңа бирделәр. Факиһә елый-елый сөйләгән. Анда поездга утыра торган түгел ие. Без Яхья абый белән ишек каршысына туры килеп,
иң алдан кіріп урнаша алдык. Әгәрәй Асылбикә апай белән иде. Ташкын булып агылган халык Асылбикә апайның кулыннан Гәрәйне өзеп кенә алып калды. Ишекләре ябылды да поезд кузгалып китте. Гәрәй поезд артыннан безнең тәрәзә кырыеннан «Апай, китмә!» дип йылый-йылый чапты. Аның ачыргаланып кычкыруы колагымнан бер дә китми. «Апай, калдырма мине, апай!» дип поезд артыннан чапты да, миңа таба кулларын сузып җиргә егылып елап калды дип язып җибәргәннәр иде. Мин бу хатны Гөлҗамалларга бирмәдем. Жәлләдем мин аларны, Зөһрә. Хәзер уйлыйм. Әгәр тапшырган булсам, бәлки поезд юлларыннан эзләп карарлар иде. Хәер, авылдан хат килгәнче бик күп көннәр үтте. Таба алмаслар иде. Аннан соң аларны кем юлга чыгарсын ди. Булай улларының югалганын белмичә киттеләр. Алар бит Гәрәйне әбиләре янында авылда дип тынычлап үлделәр, Зөһрә. Хатны йыртып аттым. Инәсәй елгасына агыздым мин ул юнсыз хәбәрне. Сиңа әйтәм, шул көннән бирле бу хәсрәтне күңелеңдә йөрттеңме, әтисе? Ишекләр шундый хәбәрне йөрәктә сакларга була. Ой, Гәрәй балакаем, биткәндер инде. Тайгада бер үзе исән кала алмагандыр. Бүреләр бутарлагандыр яисә ачтан үлгәндер дип, хәлфәнең иңенә башын куеп, үксеп елап җибәрде. Хатны бирмичә дөрес эшләгәнсең, әтисе. Әгәр Гөлҗамал белән Мифтахетдин белсәләр, бу хәсрәтне күтәрә алмаслар иде. Булай балаларыбыз илгә кайтып киттеләр дип тынычлап үлделәр. Мәрхүм Гөлҗамал йылый-йылый. Зөһрә, исән сау бу мәхшәрдән котылып илгә кайталсак, улым белән кызым безне басу капкасы төбендә көтеп торырбыз диделәр. Без кайтканда Факиһә җиткән кыз, Гәрәй үсмер малай булыр инде. Шул көннәрне күреп булыр микән, Зөһрә җаным? Туган якның басу кырларын, урман болыннарын, бырмаланып аккан, ярларын бедрә таллар каймалаган, алтын балыклар сикереп уйнаган мишә суларын, челтери чишмәләрен шундый сагындым. Илгә кайталсам, туган туфрагыма тезләнеп, балаларым йөргән сукмакларны үбәр идем. Карт әтиәниемне кочагыма алып юатыр идем. Илгә кайтсаммы? Ну, яши дә белер идем инде, Зөһрә, дип сөйләгән иде. Кайталмады. Икесе дә мәңгелеккә киттеләр. Аллага шөкер, ярый әле мөселман зиратына күмелделәр.